Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать, тыңлаучылар. Сезнең белән күрешүгә бик шатмын. Барыбер менә безнең эшебез, вазифабызны мин шулай дип саныйм. Мин озак еллар мәктәптә эшләдем, 10 ел, аннан соң 20 елдан артык университетта татар әдәбияты укыттым. Илзада әйтеп китте инде мин аның укытучысы дип. Шуңа күрә без мәгърифәтче буларак төрле аудиториядә чыгыш ясыйбыз һәм мин татар әдәбияты, татар мәдәнияте, сәнгате турында үзем белгәннәремне теләсә кайсы аудиториядә бик рәхәтләнеп сөйлим, сезнең белән уртаклашам. Бүген безнең дәресебезнең темасы ул ике парга исәпләнгән хәзерге татар әдәбияты белән бәйле. Мин аны заманча әдәбият дип әйтәбез. Мин аны үзем нигездә проза һәм драматургия төрләренә бәйле шушы өлкәләрдә эшләүче авторлар иҗаты, аларганың кайбер әсәрләренә бәя бирү, шуннан билгеле бер нәтиҗәләр ясау рәвешендә алып барырмын. Мине сүзне бай дип башлыйсым килә. Менә безнең гомуми курсыбыз атала заманча мәдәният икән. Димәк, без мәдәният төшенчәсе киң булып, аның эчендә инде сәнгать төрләрен үз эченә ала ул. Әдәбият сүз сәнгате. Ул да сәнгатьнең бер төрө бит инде. Сүз сәнгате сүз белән эш итә. Ләкин шул вакытта караганда, менә озак гасырлар дәвамында татар өчен сүз сәнгате башка, мисал өчен рус мәдәнияте белән чагыштырганда бәлки әһәмиятлерәк, мөһимрәктер кебек тоела. Ник дигәндә, бердән әдәбият ул башка сәнгать төрләренең күбесенең нигезендә ята. Театр, кино, аларның нигезендә барыбер әдәби әсәр булып язылган текст ята, шулай бит. Шул текстны кинога төшерәләр, шул текстка файдаланып театрга да спектакль уйныйлар. Әле уларның башка сәнгать төрләренә дә йогынты ясаганлыгын беләсез. Икенче яктан бер кызыклы әйбер бар. Менә хәзер бүгенге көндә тел һәм әдәбиятны мәктәпкә өйрәтүгә нисбәтле шундыйрак бер кызыклы фикер, кызыклыдан бигрәк мин аны үзем кабул итмәгән гыйбрәтле фикер әйтәләр. Янәсе Европа илләрендә татар әдәбияты предмет буларак күп укытылмый. Ягъни телне өйрәтәләр, шушы телне өйрәнү эчендә әдәбият укытыла. Һәм шушыны безгә дә алып килүне кемнәрдер күздә тота. Ягъни татар теле мисал өчен мәктәпләрдә укытыла, әдәбият предмет буларак, туган тел әдәбият буларак аны бераз гына читкәрәк итеп чыгару омтылышын сизәм, күрәм. Мин моны кабул итә алмыйм, беләсезме нәрсә өчен? Чөнки безнең халык әйткәнемчә китапка, әдәбиятка, әсәргә китап сүзе итеп караган. Менә Коръәннән килә торган төшенчә ул. Коръән китап. Коръәнне укыганнар, гарәп телендә укыганнар, 23 башында инде тәфсирләрен, ягъни тәрҗемәләрен, аңлатмаларын укый башлаганнар. Ләкин ничек кенә булса да безнең халыкта китапка үзгә мөнәсәбәт булган. Ишетеп укып беләбез. Өлкән буыныбыз, әбиләрбез, бабайларыбыз да китапларны кадерләп саклый белгәннәр, яхшылап төргәннәр, еракка яшергәннәр. Һәм кайвакыт әле теге берничә буын дәвамында сакланып килгәннәр. Менә шул рәвешле мин китапка безнең халыкның ул үзгә мөнәсәбәт идем. Һәм бүгенге мәктәптә дә әдәбиятка әнә шундый китап сүзенә шундый үзгә мөнәсәбәт булганга күрә татар халкына аны әдәбиятыннан айырга һич тә ярамый дигән фикердә мин үзем торам. Инде бүгенгә киләбез икән, чынлап та хәзерге татар әдәбияты бар, яши, Алла бирсә аның мин киләчәгенә дә өмет белән карыйм. Шул вакытта менә бүгенгегә күчер алдыннан мин билгеле бер дәрәҗәдә әдәбиятыбызны күз аллау өчен аның тарихына бик кыска гына, берничә генә минут вакыт эчендә күз ташлап алуыбызны телим. Шуның өчен менә якынча гына әдәбиятның чырларга бүленеше турында схема сезгә тәкъдим иттем. Күбегез моны беләдер, ләкин шул вакытта татар әдәбиятының тарихы 1000 елдан артык дип әйтәбез икән.
ул үз эчендә билгеле бер этаплар, чорлар аша үтә. Һәм әлеге үзенчәлек ул халык тормышы белән, безнең тарихыбыз белән турыдан-туры һәм бик тыгыз бәйле. Игътибар итсәгез, менә 3 зур этапка бүленгән ул: борынгы әдәбият, урта гасырлар әдәбияты, яңа заман әдәбияты. Мин барысына тукталып тормыйм. Әйтеп кенә китәм, менә бу борынгы әдәбият дигәнебез гомум төрки әдәбият. Ул барлык төрки халыклар өчен уртак. Менә уйгыр язулы, гарәп язулы әдәбиятыбыз, яисә менә эпитафик дип әйтәбез без, таш басмалардагы язмаларда әдәбиятның башлангычы булып тора. Алар барысы да уртак төрки халыклар, безнең барыбыз да гомум төрки әдәбият дип өйрәнәбез. Урта гасырлар әдәбияты күргәнегезчә, Болгар чоры, Алтын Урда чоры, Казан ханлыгы 17-19 әдәбияты бирелгән. Моның да башлангыч өлеше, Казан ханлыгына кадәрге өлеше бик күпләр өчен уртак. Мисал өчен, Алтын Урда чоры әдәбияты бар икән, Сәйф сарайы. İşte беләсез. Шулай бит, аның авторы Сәйф сарайының Хөсәйр ва Гөлдерсен әсәре, Гөлстан бит төрки әсәре. Яисә Кутуб дигән авторыбыз бар, аның Хосрау ва Ширин дигән әсәре. Менә буларны казаклар да, без татарлар да, башкортлар да, башка төрки халыкларда уртак әдәбият буларак өйрәнәбез. Аларданы өйрәнәләр безнең кебек үк. Минем максатым борынгыга озак рәсем килми. Әгәр дә теләгегез, сорауларыгыз булса, кабат әйләнеп кайтырбыз. Сезнең ихтыяҗдан, кызыксынудан сорап кына. Минем сүз алып барасым килә яңа заман әдәбиятына, чөнки без шушы көнгә килергә тиешбез. Яңа заман әдәбиятына бәйле бер кызыклыгына фикер. Менә игътибар итсәгез, әдәбият белән халык тормышының тыгыз бәйләнеше турында сүз алып барам бит. 1552 елда Иван Грозный Казан ханлыгын яулап ала. Татар халкының иң акыллы уллары, кызлары, батыр уллары, кызлары юк ителә сугышта, беләсез. Бик күбесе әсирлеккә төшә, берлеше кашып китә һәм халык чын мәгънәсендә торгынлык халәтенә керә. Менә шушы 16-нчы гасыр уртасыннан 19-нчы гасыр уртасына кадәр якынча 2 гасырдан артык вакыт татар халкы бик кыен хәлдә. Һәм аны саклап калган төп терәк багана булып ислам дине тора. Ислам дине халыкның яшәү рәвешен бер тырышча рәвешендә әйләндереп ала һәм кешенең туганда дип әйтгәндә, яисә исем кушканда, мулла исем кушкан кебек, үлеменә кадәрге, мәңгелеккә озатуга кадәрге тормышы дини яшәеш белән бик тыгыз бәйле. Һәм ул татарны әйләндереп алган христиан дөньясыннан, алар белән кушылудан, ассимиляциядән, нәкъ менә ислам дине ярдәмендә үзен үзе яклап, саклап кала алган. Бу турда тарихта мәгълүматлар бик күп. Бер гыйбрәтле мисалы барыгызга да таныш булган Гаяз Исхакның Зөләйха трагедиясе. Анда ничек итеп мәҗбүри шукындыру вакытлары күрсәтелгән һәм нәкъ менә үзенең иманын, динен яклаган, саклаган шәхесләр дип әйтәм инде, әлеге гаҗәеп, фаҗигале хәлләрдән дә исән-имин чыга алганнар. Гәрчә халыкның бер өлеше билгеле инде христиан динен кабул итеп, әйтик, әлеге дин вәкиле булып киткән, кайберләр инде үзенең милләтен дә югалткан, руслашкан гаиләләрдән дә күпләп булуын без ишетеп тә, укып та беләбез. Минем башлаган сүзем иде, менә шушы вакыт эчендә торгынлык хәлендә булган халкыбыз үзенең эчке потенциалын озак җыйган. Әйттем инде, иң акыллы уллары, кызлары бит юк ителде. Сугышта кем беренче юкка чыга? Батырлар, кыюлар юкка чыга. Төрле репрессиялар вакытында кем беренче үтерелә, яисә төрмәгә озатыла? Иң кыюлар, иң акыллы, иң булдыклылар. 37 елгы репрессиядә шулай булган ул. Кем Сталин системасына каршы сүз әйтә алган, кем җәмгыятьтәге гаделсезлек турында сүз әйткән, аны алып киткәннәр беләсез яхшы. Һәм халкыбыз менә үзенең эчке потенциалын 19-нчы йөз урталарына гына җыя. Шушы чорда әдәбиятыбыз сакланып, якланып килсә дә, инде яңа заманга аяк баса.
Biz яңа заман әдәбияты дип әйтәбез, мәгърифәтчелек чоры әдәбиятын. Ягъни 19 йөз уртасында татар халкы хәзер инде бу милләтне әйдәп барырдай, аңа юл күрсәтердәй шәхесләрне тарихка чыгара, тарих мәйданына. Әйтик шул мәгърифәтчеләр, моның беренчеләре, без беләбез кемнәрне? Шихаб Мәрҗани, Каюм Насири, аннан соң китә инде Захир Бигиев, Фатих Кәрими, Ризаетдин Фәхретдин, кабат 20 йөз башына таба Барудилар, Муса Бигиевлар, Юсуф Акшуралар, Садри Максудилар һәм башкалар китә. Иштеп беләсе тарихчылар сөйләгәндер. Ничек кенә булмасын, мәгърифәтчелек дип шурны әйткән вакытта Мәрҗани, Каюм Насирилар дәвре, Хөсәйн Фәйзхановлар дәвре, алар мәгърифәтчеләр. Алар татар халкының шул чордагы яшәешенә бәя биргәннәр. Аны руслар белән, Европа халыклары белән чагыштырганнар һәм ничек итеп милләтне яклап, саклап калу өчен нәрсә эшләргә кирәклеген әйтә алганнар. Моның өчен беренче чиратта аңлы, белемле кирәк. Шуңа күрә дә татар халкында аң белемгә омтылыш, китап укырга омтылыш, китапка изге әйбер итеп карау. Ул вакытта Коръәннән килә дип әйттем бит. Менә бу мәгърифәтчелек дәврендә 19 йөз урталарында якынча инде бик югары күтәрелә башлый. Һәм без шул рәвешле менә бу 19 милли әдәбият формалашу, аннан соң инде гасыр башы әдәбиятына килеп керәбез. Шушы мәгърифәтчеләр, Каюм Насирилар, Захир Бигиевлар, Фатих Кәримиләр әдәбиятыбызны китереп тоташтырды Тукайлар, Исхакилар, Галимҗан Ибраһимовлар дәвренә. Ул 20 йөз башы. Әйткәнчә максатым тарихка тулы бәя бирү бүгенге безгә әз вакыт карып куркам мен, шуңа күрә шиклим. Ягъни гәрчә сөйләргә сүз бик күп бултырда да. Әнә шул рәвешле 20 йөз башы әдәбияты безнең яңарыш дәвре дип атала. Чөнки әдәбият яңа бер баскычка күтәрелде. Һәм ул шул рәвешле инде менә Исхакилар, Тукайларыбызны мәйданга бирде. Бүген без классик әдәбият дип атай торган 20 йөз башы гаҗәеп зур югарылыш та ул, күтәрелеш тә ул. Ягъни бу шул әдәбият инде үзен рус әдәбияты, Европа әдәбиятлары белән тигез дәрәҗәдә үскән әдәбият буларак без аны беләбез. Нәкъ менә 20 йөз башында татар әдәбияты формалашып җитә, 3 төрүдә: поэзия, проза, драматургия. Аның әдәби тәнкыйте, әдәбият фәне, әдәбият теориясе эшләнә. Без бүген дә әдәбиятны өйрәнгәндә еш кына шул дәвергә мөрәҗәгать итәбез. Аны классик чорыбыз буларак кабул итәбез. Һәм әнә шул рәвешле үсеп барып инде менә бу этаплар совет чоры үз эчендә күрәсез. Инкыйлаб, 20 еллар, 30 еллар, сугыш чоры, сугыштан соң 80 еллар һәм хәзерге әдәбиятка килдек. Темабыз бит хәзерге әдәбият, шуңа күрә мин йөгереп кенә үтәм. Әлеге табисыны тәмамлар алдыннан бер кызыклы да, бәлки күпме дәрәҗәдә уйландыра торган бер әйберне тагын әйтеп китим. Шушы 1000 еллык татар әдәбияты үсешендә ул бит инде зигзаг рәвешендә үскән. Бер күтәрелгән, бер торгынлыкка төшкән әйттек бит. Менә мисал өчен менә бу Алтын Урда чоры әдәбияты әйттек бит, Кутуклар, Сәйф Сарайлар, Мәхмүд Булгарилар һәм башкалар дәвре. Хәтта Идигәй дастанын иштеп укып беләсез. Алар әдәбиятыбызның бик югары дәрәҗәсен күрсәтә. Мисал өчен рус әдәбиятындагы повесть временных лет яки Слово о полку Игоревы кебек әсәрләрне чагыштырабыз икән, гомумән Тридьяковскийлар, Ломоносовларга кадәр 18 йөзгә кадәр рус әдәбиятының бит үсеше бик акрын бара. Ул шу белән чагыштырсам, мисал өчен 15 гасырда татар төрки әдәбияты, Сәйф Сарайларның Сөхайл ва Гөлдерсеннәрен рус әдәбияты белән әлеге татар әдәбиятының без үскән булуын күрәбез. Аннан соң күрдек инде 1552 елдан соң төшенкелек, торгынлык. Һәм без яңадан күтәрелә башладык. 19 йөз уртасында, 20 йөз башында инде әйбәт күтәрелдек. Совет чорында инде милләтләрнең әдәбиятлары тигезләшеп бетте дип әйтерлек. Казак та, Үзбәк тә, Азәрбайҗан да, Литва, Латыш та, рус әдәбияты, Украинада алар якынча тигезләрәк үсә башладылар. Ситкә киттем. Менә бу табисага бәйле шушы зигзаг рәвешендә үскән әдәбиятта 3 күтәрелеш
ана галимебез бик дәрәҗәле профессорыбыз Резида Ганиева татар әдәбиятының 3 ренессанс дәвре бар дип атый. Берсе безнең менә бу Болгар чорыннан алып 1552-гә кадәрге дәвр. Беренче этап. Ягъни ул безнең урта гасыр әдәбиятының Болгар чорыннан, ягъни менә моны күрәсез сез, 19 гасырдан, ягъни 9 гасырдан ислам дине кабул иткәннән алып 1552-гә кадәрге дәвре без менә атап киткән моңа Казан ханлыгы да керә. Чөнки Казан ханлыгының Мөхәммәдияр, Кол Шәриф кебек әдипләренең әсәрләрен бәлки укыганыгыз юктыр, ләкин табып укырга мөмкин. Бик әйбәт әсәрләр. Үз чоры, үз вакыты өчен көчле һәм сәнгати художество планында һәм әдәби эштәлек ягыннан кызыклы, гыйбрәтле әсәрләр. Аның символы дип Ризап әйтә, Кол Галинең Кыйса Юсуф әсәре тора. Ягъни әлеге беренче ренессанс, беренче яңарыш дәвренең символы Кыйса Юсуф әсәре. Икенче күтәрелеш, икенче ренессанс татар әдәбиятының 20-нче йөз әйттегендә ул Тукайлар, Исхакилар чоры дип. Якынча 1905-1917 дип атай алабыз. Бу чорның символы булып тора ди Ризапа туган тел шигыре. Ягъни туган тел әдәби әсәр монда да, ләкин ул халык яшәешенең, халык күтәрелешенең символы. Чөнки бу вакытта татар халкы этнос булудан милләт дәрәҗәсенә күтәрелде. Ул инде үзен милләт буларак тануга килеп чыкты. Татар милләте формалашты дип әйтәбез 20-нче йөз башында. Һәм 3нче дәвр дип атый ул 20-нче гасыр ахыры 90-нчы еллар һәм 21-нче гасыр, ягъни менә бүгенге халәтебезне дөрес аның шикләрен айырып куярга әле мин үзем кыенсынам. Бәлки аның шиген айырырлар вакыт үткәннән соң 17-нче ел белән мәктәпләрдә татар телен укытуны тыйган вакыт бәлки 3нче яңарышның соңгы шигедер. Алай булмасын дип телибез инде, кем белә. Бүген хәзергә бәлки бәя бирү кыендыр. Чөнки без барыбер бүген әлеге телне, әдәбиятыбызны мәктәпләрдә укытуны кыскартуның нәрсәгә китерәчәген бик аңлап бетермәү бар. Нәрсәгә китерә ул? Менә бүген без бүгенге көндә татар әдәбияты бар яши дип әйтәм икән, аның нигезендә авылда туып үскән балалар белән бергә шәһәрдә туып үскән татар гимназияләрендә белем алган бер зур көчле төркем бар бит. Йолдыз Миннуллиналар, Айдар Җамалиевлар, һәм Лиана Әмирхановалар һәм башкалар дип әйтәм инде. Хәзер мәктәптә телне әйткәнчә шикләнүгә нисбәтле бүген укырга кергән бала, үткән ел укырга кергән бала 10 елдан соң татар телен ни дәрәҗәдә яхшы белер дигән сорау алдыбызда тора бит инде. Моннан бер кая китеп булмый. Ничек кенә булмасын, без бүгенге көндә әйткәнемчә менә бу 3нче күтәрелеш, 3нче яңарышның кичерәбез дип әйтим, һәм аның символы булып тора Кол Шәриф мәчете. Ягъни мәчет бу очракта ул безнең дәүләтчелек символы да, ул телебезне, әдәбиятыбызны, мәдәниятыбызны яңадан аякка бастыру, үстерү, аңа бер көчле этәргеч импульс бирүдә, һәм анда ул татар мәдәниятенең инде башка мәдәниятлар арасында үз урынын яуларга омтылышыда. Мисал өчен без бүген башка сәнгать төрләрен ничек әйткәннәрдер, бию сәнгате мында, җыр сәнгатеме, мисал өчен татар әдәбиятын барыбер дөнья әдәбиятының бер өлеше дип санау ягында. Дөнья әдәбиятының бер өлеше без. Айрым авторларыбызның танылу алмауы икенче әйбер. Вакыт калса, аңа да тукталырбыз. Яисә сез үзегез дә сорарсыз, ни өчен Рәсәй күләмендә, яисә дөнья күләмендә татар әдәбияты без теләгәнчә танылу алмады дигән сорауга җай булса әйләнеп кайтырмын. Онытмассыз, ярыймы? Хәзергә алгарак китәм. Менә шушы булар барсы да булды, озакка сузылдымы? Гомум татар әдәбияты тарихы турында гомуми генә күз алларга ярдәм иткән бер таяныч нигез. Инде әйдәгез бүгенгегә киләбез. Хәзер менә
хәзерге әдәбият дигәннең шикләрен айырып алу кыен. Шулай да әдәбият фәнендә игътибар иткәнсездер, кабул ителде ул 80нче еллар уртасы, 90нчы еллар ахыры һәм 20нче гасыр башы дип мин аны икегә бүлеп куйдым. Хезмәтләрне укысагыз, хәзерге әдәбият дигәндә менә бу икегә бүленеш бик аерылмый. Без аны, ягъни 90нчы еллар һәм 20нче гасыр башы соңгы 25 елны без хәзерге әдәбият төшенчәсенә кертә алабыз. Ничек кенә булса да мин сүз алып барачакмын. 80нче елларның икенче яртысы 90нчы еллардан алып дип әйтим инде бүгенгә кадәрге әдәбият турында. Алдагы сүзем шул турда иде ки, халык тормышы, тарихи вакыйгалар, алар әдәбиятка зур йогынты ясый. Билгеле инде 80нче еллар уртасында Михаил Горбачев башлап җибәргән үзгәртеп корулар, аның нәтиҗәсендә Татарстанның дәүләтчелеге үсү, конституциябыз кабул ителү, безнең суверенитет турында декларация кабул ителү, Рәсәй белән килешү, договор төзү һәм башкалар, алар барысы да референдум үткәрү бит. Булар барысы да әдәбиятка, әдипләребезгә гаяз зур көчле йогынты ясады. Һәм татар әдәбияты әлеге 80нче еллар уртасында башлап яңа бер баскычка күтәрелде. Без аны әдәбияттагы сыйфат үзгәреше дип атыйбыз. Моны аңлау өчен булайрак дип атарга мөмкиндер. Дөресрәге 80нче елларга кадәрге әдәбият безнең советчы әдәбияты бирәтә 30нчы еллардан башлап марксистик ленинчыл идеология нигезләнде. Ягъни аның методологик нигезе марксизм-ленинизм иде. Сіз білесіз, әдәбият ул партиялы булырга тиеш, ул сыйнфый булырга тиеш дигән фикерләр өстенлек итте. Инде 34нче елда социалистик реализм дип аталган иҗат методы кабул ителде һәм язучылар барысы да шул методка нигезләнергә, таянырга тиешләр иде. Дөрес, аның үсеше төрле булды. Бик кызыклы гыйбрәтле мисаллар булса да мин тукталмыйча гына булай әйтер идем. Аның үсешендә барыбер үзгәрешләр булды һәм нәтиҗәдә социализм 90нчы ел башында дип әйтим инде Коммунист партиясе властьтан киткәннән соң юкка чыкты, ягъни тарихта гына калды. Бүген инде язучылар ниндидер идеологиягә нигезләнмиләр, алар ирекле. Аларның идеологиясе үз күңелләре, үз җаннары, үз иманнары дип әйтер идем. Татар әдәбиятының иманы инде ул милләт язмышы белән бәйле. Шуңа күрә татар әдәбияты ул һәрвакыт милли әдәбият булып яшәде, үсте һәм бүгенге көндә дә милли әдәбият булып кала. Моның үзенчәлеге шунда ки, гади генә бер мисал китерсәм, мисал өчен безнең бүгенге көндә куелган спектакльнеме, язылган әсәрнеме, хәтта киноларыбызнымы башка милләт вәкилләренең аңлап бетермәүләре, яисә тиешенчә бәяләмәүләрен күрәбез икән. Аның бер сәбәпләре күп төрле. Билгеле монда теге сәнгатилек, русча әйткәндә художественность дигән әйбер төшенчә бер кая китми. Берсе милли үзенчәлекне аңлау белән бәйле. Гапкай генә мисал, әйтик Тукайыбыз. Апла Тукайны ни өчен әйтик башка милләт вәкилләре менә без теләгән дәрәҗәдә күтәрмиләр дип әйтәбез икән. Тукайны аңлау өчен татарның бөтен фаҗигасын, бөтен каршылыгын, аның менталь сыйфатларын аңларга, тыйымларга кирәк. Тукай язган икән, көзге төн мин йоклый алмыйм өй түрендә, җил җылый, җил җыламый, аш үлемнең кайгысыннан ил җылый дип. Татар тормышы, аның кысылган, әлегә баягы кимсетелгән халәттә яшәвен син һәм мин тыйымлыйбыз. 20 йөз башында дип әйтим, башка чорда. Аны башка милләт вәкиле, әйтик рус милләтеннән булган кеше Тукайның әлеге җан ашысы белән әйткән шигырьләрен аңлап бетерә алмый. Аның ул балалар турындамы, яисә Шүрәле Суанасы әкиятләрен укый икән, аларны аңлый ул. Чөнки аны якын, охшаш. Андый әкиятләр рус әдәбиятында, башка әдәбиятларда шактый күп. Шуңа күрә нәрсә инде бу гадәти әкият, мифларга, фольклорга нигезләнгән әкиятләр, әйбәт, андылар бездә дә бар диде, үтеп китә. Тукайны Тукай иткән шигырьләрен аңлау өчен татарның шушы бөтен фаҗигале дә
бүйікте болған тарихында, бүтін әрнулерінде, соғышларында, сықырануларында, экзистенциясында аңларға керек. Шуңа күрә аңлап тұраймылар. Бүгінгі әдебиятта да бар ул. Аяз Абиғилажевның шундай сүзләре бар, якынча фикерен әйтәм инде. Татар әдәбиятта ди, ул бары тик милли әдәбият буларак кына үсә яши ала. Йөрәгендә, күңелендә җаны йөрәге булган язучы, татар язучы ул бары тик милли генә була ала дигән фикерне әйтә ул. Һәм аның иҗаты, яисә башкаларның иҗатына бәя бирү барышында ул татарны ничек якларга, сакларга, аның киләчәген ничек тәэмин итәргә дигән сорауларга, проблемаларга җавап эзлиләр бит инде. Башлаган сүзем иде, менә бу теге милли хәрәкәт барысы да әдәбиятка зур көчле йогынты ясады дигәнгә килдем бит. Монда бер генә берне искәртеп китәсем килә. Кайвакыт тиешенчә бәя бирелмичә китә кебек, bir-iki нәҗмә белән булса аңлап калсагыз иде. Менә без 80нче еллар уртасында җәмгыятьтә үзгәрешләр башланды дип әйтәбез икән. Бу үзгәрешләргә халыкны әзерләүдә әдәбиятның өлеше бик зур иде. Күзгә күренеп тә тормый ул. Ләкин ул бар. Моны ничек аңларга кирәк? Мисал өчен кай дигән мисал, халык үзгәрешләрне кабул итте. Компартия 18 миллион кешелек Коммунист партиясе властьтан китте. Берәү дә моңа үкенмәде дә, борчылмады да. Кимдер, һәр хәлдә инде халыкның 99% шулай кабул итте дип әйтәм. Ни өчен? Чөнки яшәештән ризасызлык зур иде. Һәм кешенең инде хәзер буларга карашы үзгәргән иде. Гади генә мисал. Әдәбият, әдәби әсәрләр алар. Ул чорда бирәтә менә бу Коммунист партиясе өстенлек иткән чорда ике катлы әдәбиятыбыз иде без. Әдәбият иде бездә. Ягъни авторларыбыз Эзоп теле белән яшәештәге җитди мәсьәләләрне күтәрделәр. Укучының аңына сеңдерергә тырыштылар. Тарихи романнар икән, мисал өчен Итил суы ака торыр. Бер яктан караганда гади тарихи роман кебек, Нурихан Фаттахның 70нче еллар уртасында язган әсәре. Икенче яктан, яисә Мөсәгыд Хәбибул Нурхан абыйның сызыра торган уклары. Буның артында бит тарихи роман, ләкин аңлы укучы әлеге тарихи романнарны уку аша, бит татарның күп гасырлык дәүләтчелек тарихы бар икән. Аның үз дәүләте булган. Ул 1000 елдан артып киткән дәүләт, алар ил тотканнар бабаларыбыз. Һәм аның бүйек шәхесләре булган. Әлеге дә баягы шушы Булгар ханы Алмыш ханнармы ул, яисә алдарак чорлармы Аттиллалар һәм башкаларга нисбәтле ул кеше күңеленә безнең тарих аша бүгенге безгә бәя бирергә, шул турда уйланырга этәрәләр алар. Яисә тагын кайсын әйтим. Аяз Гыйлаҗевның әтәч менгән читәнгә спектакль буларак куелды. Бүген дә заманча яңгырый. Ул кеше күңеленә үтеп кергән көнчелек, байлык җыю кебек әйберләр артында татар үзенең татарга хас булган менталь сыйфатларын югалта бара. Җәмгыять шартлары шуңа этәрә түгелме дип шаңкага. Бит татар гомергә нәкъ менә үзенең ярдәмчеллеге белән көчле булган. Кеше кешегә ярдәм итү, күрше туганнан да якынрак булган татар өчен күршене бик югары бәяләгәннәр. Чөнки авылда йорт салганнар икән, өмә җыелган. Һәм йортны күтәреп куйганнар, кем әйткәндәй, бушка дип әйтим инде. Авылның 15-20 манда күпмедер ир-ата җыелып өмә күтәргән. Алар шул чәй шикәргә тамак туйгау хакына гына эшләгән бит. Берәү дә акча сорамаган аның өчен. Менә мондый сыйфатлары күп булган. Аяз абый шул турда шаңкага түгелме? Яисә Туфа Миннуллинның Әниләр һәм бәбиләре 80нче еллар уртасында язылган әсәр. Ана һәм бала арасындагы мөнәсәбәт, ана белән бала мөнәсәбәте гаиләгә үтеп кергән ямьсез күренешләр турында шаңкага. Булар турында сине һәм мине уйланырга этәрә. Ягъни әдәбият ул я турыдан туры, еш кына нәкъ икенче катламда, подтекстта дибез без, үзенең кызыклы, гыйбрәтле идеясе белән яшәп килгән системаны, шушы Коммунист партиясе өстенлек иткән системаны, социализмны тәнкыйтьләргә, аңа карата
килешмәүчән тәнкыйди фикер формалаштырган. Һәм менә шул рәвешле үзгәрешләргә килеп кердек. Билгеле, әдәбиятыбызга бәйле булай дип әйтердем мин. Гади генә мисал, бу чорда күз аллау өчен генә төрле буын әдипләр янәшә. Бу исемлек аңлашыла инде, кем әйткәндәй, айсбергның өскелешегенә мин буларга өстә бүгенге көндә Язучылар берлегендә менә бүген 330дан артык кеше бар, 336 бугай. Зур сан, игътибар итегез, шактый зур сан, 336. Мин монда унлаган кешене мен язганым икән, ул күз аллау өчен генә дип әйтәм мин. 90-нчы елларда төрле буын әдипләре бергә эшлиләр. Кызыгы, яисә дөресрәк кызганышы шунда ки, менә бу өлкән буынның күбесе инде юк мәңгелектә. Аларның күбесе 2000нче ел башына чыкканнан соң мәңгелеккә китеп барды. Хәзер инде без менә бу урта буын дип атаган нар, алар бүгенге көндә өлкән буын әдип булып торалар. Чөнки 15-20 ел вакыт үтте бит. 15-20 елда урта буын өлкән буынга, яшь буын урта буынга үсеп җитә инде. Шуңа күрә менә бу үзгәрешен дөрес аңлагыз. Татар әдәбияты, беләсезме, бер фикерне аңлап калуыгызны телим, хәзер шуңа аңлатам да, аннан соң айрым авторларга да күчеп алырмын. Татар әдәбиятында менә бүгенге көндә әдәбиятның үзгәрешен бәяләгәндә әдәби юнәлеш дигән төшенчәгә без таянабыз. Бик нык. Әдәбият, татар әдәбияты ул реализм һәм романтизм юнәлешләренә, шушы типларга таянган. Борынгы һәм урта гасырларны алып карасак та, әдәбиятта реалистик һәм романтик сурәтлелек өстенлек итә. Нәрсә ул реализм? Ул чынбарлыкка таяну. Вакыйгаларга, чынбарлыктагыча сурәтләргә омтылыр. Ләкин чынбарлыкны теге фотографик дип, фотога төшереп дип кабул итмәгез инде. Тормыштагыча алып куя икән, әнә бу йорт, аның кыйыгы мондый дип мин андагыча сурәтләй башласам, бу әдәби әсәр булмый, нәрсә була? Натуралист язмасы була. Шулай бит? Аңлыйсыз дип уйлыйм мин. Әдәби әсәр ул чынбарлык күренешенә язучының күңелендәге уйлары, фикерләре бөтенесе кушылып китә. Әдәби әсәр чынбарлыктагы вакыйгага караганда кызыклырак, матуррак була. Ни өчен? Мисал өчен, туй күренешен автор сурәтли. Син үзең катнашкан туйны кемдер әдәби әсәр итеп яза икән, әлеге язган әсәр чын туйдан кызыклырак була. Ни өчен? Чөнки язучы әлеге туй вакыйгасына кияү нәрсә әйткән, кәләш нәрсә әйткән, ничек котлаганнар дигәнгә үзенең шәхси уйларын, фикерләрен кушып җибәрә һәм уларны байыта. Ул аның сүрәтләвен, сөйләгән сүзләрне инде үзенең уйлары белән куша да яңа, көтелмәгән дип әйтимме, тирән мәгънәләр килеп чыга. Икенчесе романтизм. Нәрсә ул романтизм? Без барыбыз да реалистларда, романтикларда, реалистлар. Чөнки бүгенге белән яшибез, ашыбыз, эчәбез, киенәбез. Тәмле ашысыбыз, йомшакта йоклысыбыз килә дигән кебек, романтизм инде ул барыбыз да хыял дөньясы белән яшибез. Ягъни кешене нәкъ менә өмет, ышаныч, романтик хис-халәт яклый, саклый. Яшьләрдә ул күбрәк, алар аны әйбәтрәк беләләр. Яшь вакытта күп менә безнең кызларыбыз да, мисал өчен, аларның иң гади романтик теләге инде рыцарьга кияүгә чыгу. Рыцарьга эләгәнме, теге генерал буламы, солдат буламы, анысы икенче әйбер. Ләкин ул хыял, теләк. Аларны шул бүгенге көндә яшәтә. Синдә, миндә яшибез. Өмет кешене яшәтә. Ул шушы яшәү рәвеше хыял дөньясы белән бәйле. Мин инде аны гадиләштереп кенә әйтәм. Әдәбиятта инде ул билгеле әлеге тормыш яшәешне хыялда тудырганча күпертеп, арттырып, матур итеп, бизәкләп сүрәтләүне аңлатканлыгын беләсез. Татар әдәбиятының 1000 гасырлык тарихында менә магистраль юл булып реалистик һәм романтик тип яисә иҗат методлары бара. Әмма 90-нчы елларда әдәбиятыбызда үзгә әлеге кысаларга кирип бетмәгән сүрәтлелек тә мәйданга чыга. Аны без атыйбыз модернизм һәм постмодернизм дигән терминнар, төшенчәләр белән.
Әсәрләргә бәйле бәя биргәндә мин аңа тукталып китермен. Бу ике төшенчәне тыйымлап калу өчен генә сыйфатларын гына билгеләп китим әле. Ничего страшно. Менә бу дигән мисал бер караганда. Әлеге, ягъни әдипләр тормышчын барлык вакыйгаларын сүрәтләгәндә хәзер инде реалистик һәм романтик сүрәтлелектән тыш, ягъни чынбарлыкка һәм хыял дөньясына бәйле, башка сыйфат билгеләрне дә айырып чыгаралар. Карагыз сез, менә модернистик әдәбият турында мин булай дип әйтер идем, киң кирмәстән хәзергә. Модернизм күренеше татар әдәбиятында 20 башында ук күзәтелә. Чөнки аның төп агымнары булып тора: символизм, экзистенциализм, имажинизм, футуризм кебек ишетеп беләсез. Мисал өчен 20 башында Дәрдмән иҗаты, аның Карап шигыреме, башка күздәрем маналмадым һәм башка шигырьләре нәкъ менә символларга нигезләнгәнлеген мәктәп курсыннан ук укып ишетеп беләсездер. Дәрдмән символист, ягъни ул әлеге модернистик алымнар белән иҗат иткән. Аңа инде реалистик һәм романтик сүрәтлек кенә җитми, ул яңа алымнар эзли, тормышны киңрәк, тулырак чагылдыру максатында. Хәзерге әдәбиятта, ягъни 90-нчы еллар дәвамында әдәбиятыбызда модернизм алымнары килеп кергән икән, төрле әсәрләрдә без менә бу алымнарны кайсысындадыр 5-6-сын, кайсысындадыр 1-2-сен һәм башкаларны күрә алабыз. Иң мөһиме, мин аны әйтәм, башкаларга да әйтәчәкбез. Карагыз, милли теманың алга чыгуы. Менә мин бүген туктала торганмы, үзегез белгәнме, теләсә кайсы әсәргә мөрәҗәгать итә аласыз. Милли тема татар әдәбияты әсәрләре авторлар арасында мөһим сорау буларак алга куелган. Тагын берсе, татар әдәбиятының үзенчәлеге ки, без менә Европа яисә рус әдәбиятында урын алган модернистик, постмодернистик сүрәтлелек белән шактый айрыла. Ниндирәк мисал китерим икән? Менә мисал өчен румын авторы Ионесканың бар «Лысая певица» дигән әсәре. Карагыз, исеме үк. Әгәр дә бүген татар язучысы, ничек булай, пләш башлы хатын-кыз буламы? Әйе. Ну, беләм мин аны. Шулай ул, ләкин тәрҗемә итәм мин «Лысая певица» дигәнне. Җырчы. Ну, әйе, пләш башлы җырчы булсын, әйе. Шушы исем белән китабымны чыгарыгыз дип әйтә икән, сәхнәгә куегыз дип. Нәрсә була? Куймаячаклар. Безнең халыкның менталитеты шундый ки, ул әлеге гадәттән тыш дип әйтәмсең инде. Кискен дип әйтәмме, яшәеш белән, реаль чынбарлык белән бәйле булмаган күренешләрне кабул итми. Яисә Ерофеевның «Москва петушки», Валпургиева «Ночь» кебек әсәрләре менә бездә мисал өчен ул сәхнәгә куела алмый. Безнең татар укучысы, татар тамашачысы андый, гадәттән тыш дип әйтәмсең инде, сүрәтлелекне кабул итми. Бездә ничек ул? Менә бу алым сыйфатлар алар реалистик яисә романтик сүрәтлелек белән кушылып, үрелеп киткәннәр. Ягъни аның реалистик нигезе бар. Шушы реалистик нигезгә әлеге алымнар килеп керә. Әсәрләргә тукталганда мин сезгә әйтеп барырмын. Менә бу вакыйга чынбарлык белән бәйле, ләкин автор мифопоэтикасында әлеге шартлылыктан да, менә бу уен алымыннан да, башкасыннан да файдалана дип. Шушыны ук без әйтә алабыз постмодернизмга карата да. Постмодернизм нәрсә ул? Модернизм үзе яңа әдәбият дигән сүз. Ягъни менә җәмәгать тагын бер әйберне әйтим, кабатлаган булсам, икенче кат кабатлыйм, каршыга басыйм әле, укырга вакыт бирәм сезгә. Модернизм һәм постмодернизм дигән сүзләрне яисә әдәбиятта каян килеп чыга бу күренеш дигәнне дә аңлап калыгыз сез. Булай әйтик инде. Мисал өчен, 20 башы, менә безнең модернизмның беренче элементлары пәйда булган вакыт. Галиәскәр Камал, әйтик, Гаяз Исхакый, Тукайлар иҗаты. Аларда реализм һәм романтизм өстенлек итә, шулай бит? Аңлашыла дип уйлыйм мин. Аларда ниндидер сәгир, кеше аңламый торган халәтләр бик урын алмаган. Ләкин язучы үзенең әсәрендә бит
тормыш чынбарлыкның катлаулы сорауларына жауап эзли. Ул бу җавапларга аның әзер җавабы юк. Ул бер вариант тәкъдим итә ул, үзенең әсәрендәге героена бәйле. Ләкин бу вариантны аксиома дип без кабул итмибез бит. Ул уйлану өчен генә. Мисал өчен кайсын әйтик, Гаяз Исхакый, ул әле өйләнмәгән дигән повесты бар. Авторында катнаш никахка нисбәтле татар егете Шәмси белән рус кызы Анна Васильевна мөнәсәбәтләрен сурәтли дә, кабат балаларны мөселман итәм дип йөргән Шәмсинең ахыр чиктә әлеге хатын теләгенә ияреп дип әйтим инде, үзен югалтуы яисә балаларының рус милләте вәкилләре булып китүенә юл куюы күрсәтелде. Автор бер вариантны бирде. Ләкин ул вариант сине һәм мине канәгатьләндермәскә дә мөмкин. Һәм бәхәстә уятырга мөмкин. Ягъни ул аксиома түгел. Шуның кебек үк авторлар җавап эзләү барышында чынбарлыкны менә моңа кадәр билгеле булган алып ашагына түгел, яшәеш бик катлаулы. Бар мисал өчен чиктәш халәт. Кемдер үзен үзе үтерергә әзер халәттә. Ул атна буе шулай йөрергә мөмкин. Приграничное состояние, чиктәш халәт дибез без аны. Кемдер мәхәббәтен югалткан, тормыштан туйган, яшәүнең мәгънәсен югалткан шундый халәттә. Очраган кешеләр тормышта күп бит алар. Ягъни тормышның күзгә күренмәгән дип әйтимме? Еш кына он катламында, теге подсознаниедә булган халәтнең дә бит әле чыгуы бар. Менә шушыларны сүрәтләү өчен яңа алымнар, яңа чаралар эзлиләр. Менә аның бер матур мисалы, бәлки укыган юк микән дип әйтәм, мин сез укымаган әсәрләргә мөрәҗәгать итәсем килми. Кәрим Тинчуринның башлангыч чор иҗатына караган бер пьесасы бар, Соңгы сәлам. Юкмы? Белмисездер. Менә анда бар ул кызыклы алым. Ягъни анда Хәлимнең чиктәш халәте, аның менә юкка чыгуы, үз-үзенә кул салуы дип әйтим инде, суицидка баруын автор сүрәтли. Татар дөньясы кешенең үз-үзен үтерүен, суицидка баруны кабул итми. Ни өчен? Чөнки Коръән моны зур гынахка саный. Безнең бабаларыбыз, әбиләребез шул Коръән рухында формалашкан, һәм кеше үзенең гомерен чикләргә хакы юк. Бу зур гынах диләр, хәтта элегрәк чорда аны кешеләрне гомум зиратка күмдермәгәннәр дә. Зират кырыена күмдергәннәр. Кызганыч, бүген инде әлеге йола дип әйтимме, әлеге гадәт дип әйтимме, юкка чыкты. Хәтта инде хәзер үзен үтергән кешеләрне дә гомум зиратка күмәләр. Ләкин татар дөньясында улай бер бар. Татар әдәбияты, чиста әдәбият, пөхтә әдәбият. Анда кешенең үз-үзен үтерү күренешләре дә әйткәнемчә юк дәрәҗәсендә, 20 башына кадәр. Бүгенге көндә карагыз сез, кешенең интим хисләре сүрәтләнгән. Без аны эротик әдәбият дип әйтәбез. Татар әдәбияты моңа да бик сак килә. Дөрес, бүгенге киләк үтеп кергәне бар. Аннан кашып та булмый. Чөнки андый әдәбиятны укучыларда бар икән. Аннан мин үзем дә баш тарту ягында түгел. Яшьләргә кызыклы икән, укысыннар. Аны аша барып үтә. Чөнки мин укырга бирмәсәм, рус әдәбияты ашамы, дөнья әдәбияты, интернет аша ул мин тәкъдим иткәнгә караганда 10 тапкыр начарракны табып укый алар. Шулай бит инде. Ана шул рәвешле аңланасыздыр. Менә бу модернистик яисә постмодернистик эзләнүләр алар шур заман таләбе, язучының булганнар белән канәгатьләнә алмавы, аның эзләнүләренең бер чагылышы булып тора. Модернизм ул яңа, яңа мәгънәсендә. Ягъни моңа кадәр булган әдәбияттан аерылыбрак торган алымнарга мөрәҗәгать итте. Постмодернизм, модернизмнан соңгы әдәбият, ул үзгә бер фәлсәфә тудыра. Ягъни автор тормыш яшәеш сорауына җавап эзләгәндә, хәзер инде реалистик, романтик алымнардан тыш, менә шушы алымнарга таянуны мөһим дип саный. Менә алар арасында мисал өчен язучы скриптор, кагазга төшерүче. Ягъни авторның әдәби әсәрдәге вакыйгаларны әйдәп бару, бармавына нисбәтле туган сорау. Яисә тагын менә бу төрле әдәби традицияләрне очрашуы. Игътибар итегез, менә әгәр дә хәзерге әдәбият белән кызыксынган булсагыз, еш кына бер шундый сорау гел калкып чыга. Бит әдәбиятның
түрләргә, жанрларга бүленешенә нисбәтле шундый бер әйбер бар. Менә мисал өчен драматургиядә әйтик, комедия, драма, трагедия. Бүгенге әсәрләрнең байтагы бу кайсы әдәби түргә, әдәби жанрга караганлыгын айыру кыен. Чөнки аның эчендә трагедия, комедия, драма bütün жанр элементлары тупланган. Синтетизм, ягъни жанрлар синтезы үзенә күрә. Бу да эзләүнең бер чагылышы. Ягъни кабул ителгән нормаларны, каноннарны дип әйтим русчалапны, җиңеп чыгу, үтеп чыгу күренеше һәм башкаларны без атап китә алыр идек бу очракта дип кенә минем әйтәсем килә. Минем хәзергә монда башканы юкмы? Инде әйдәгез бүгенге әдәбиятка килим. Менә шул рәвешле 90-нчы елларда татар әдәбияты реализм, романтизм һәм модернистик алымнарга мөрәҗәгать итте. Менә мин әйткән постмодернистик алымнар алар айрым авторларда күзәтелеп, менә бу 20-нчы йөз башында инде киңрәк, күбрәк артты дип әйтим инде авторларга. Мин ага хәзер әзрәк тукталып китәчәкмен. Бу очракта мин сүзне дәвам итеп булай дип әйтәсем килә. Менә әдәбиятның үзгәрешенә нисбәтле менә 90-нчы еллар нәрсә белән характерлана дигән вакытта берсе аның билгеле инде тематик үзгәреш. Менә бер өлеше бу тематик үзгәреш. Әле аның тагын дәвамы бар, тагын икенче слайдтан да чыгачак. Тагын берсе дип әйтимме, әдәбиятта күргәнебезчә сәнгатилеккә нисбәтле авторларның эзләнүләренең яңа биклектә күтәрүе. Игътибар итегез, безнең 90-нчы еллар әдәбияты нәрсә белән характерлана дигән вакытта мин түбәндәге үзенчәлекне аерып чыгарыр идем. Берсе, әйткәнемчә, тематик төрлелек. Икенчесе, нәкъ менә милли төшенчәгә нисбәтле әдәбиятыбызда милләт яшәешенә бәйле аның үткәне һәм бүгенге турында уйлануларның кискен алга чыгуы. Тагын берсе, 90-нчы елларны кемнәр хәтерли, өлкән буын беләсез әле. Әдәбиятта публицистик башлангыч дибез без. Публицистик пафос өстенлек итте. Әдәбиятыбызның үзгә бер символы буларак мин әйтер идем, Рәшит Әхмәтҗановның Ашлык мәйданы дигән шигыренең исемен. Барыбер язучыларның бик күбесе милләтем уян, безгә суверенитетны тургызырга кирәк, дәүләтчелегебезне тургызырга кирәк дигән фикерне, идеяны дистәләгән язучының шигырь поэмасыннан алып, роман повестына кадәр атап китә алыр идек. Һәм булар арасында менә бирәк тә тематик планда дип әйтим инде, үткән тарихка мөрәҗәгать итү гаҗәеп кызыклы, гыйбрәтле һәм үзгә урын алып тора. Үткән тарихында ул безнең ерактагы тарихта, якындагы тарихта. Менә шуның кайберләренә генә мин хәзер беренче авторга бәйле генә атап китәм. Бу икенче тематик төрлелекнең дәвам итүе генә, алдагы сын дәвам итү. Менә мисал өчен мин сезгә бераз гына тукталып китергә дигән фикерләр белән чыгып, шушыларга әйтеп китер идем. Әйдәгез, берничәсенә мөнәҗәгать итик әле. Менә аның берсе ул тарихи әсәрләр. Кызганыч ки, билгеле барыгызда безнең тарихи романнарны укып, өйрәнеп беләсез дип әйтә алмыйм мин, ләкин бер үзенчәлекне генә атап китәсем килә. Тарихи романнар язу өлкәсендә кемнәр эшли дигән вакытта, әле бу 90-нчы елларда исән-сау булган авторлардан мин теге өлкән бу дип әйттем бит әле. Нурихан Фәттах, Мустафид Хабибуллин, Фулис Латифи, Рабит Батулла үзләренең романнары белән танылдылар. Тарихи шәхесләр аша булса да, тарихка бәйле булгач, Ринат Мөхәммәдиев, Сират күпере кебек әсәрен атарга кирәктер. Менә бу авторларыбызда тарих, нәкъ менә тарихның тирән чыңгылларын яктырту аша бүгенге безгә бәя бирү омтылышын без күрәбез. Менә шуның бер мисалы гына. Әйтик, башкаларга да мин тукталырмын. Бу очракта бик аз гына Мусагид Хабибуллин. Бүгенге көндә менә мәрхүм булган язучыбыз, ул тарихи романнар авторы буларак тарихта калды. Аның әсәрләреннән
илчигә үлем юк. Сөембикә, Ханбикә һәм Иван Грозный, хан оныгы хан сөяр, Аллаһы бүләге, Батый хан һәм Ләйлә, Атилла күбек һәм башка әсәрләрне атап китергә мөмкин. Мөсәгыйть абый үзенчәлекләре кайберләре генә менә монда язылган. Карагыз сез, билгеле, мин барысында атап чыгасым килми, ләкин Мөсәгыйть абый Хәбибуллинның үзенчәлеге шунда ки, ул тарихыбызны архивлар аша өйрәнеп, тирән тарихыбызга керә алган кеше. Менә мисал өчен бер мисал гына китерим. Яңарак кына күңелемдә бүгендә булганга күрә дип әйтимме? Әйтик, гыйнвар, февраль, март айларында, менә яңа гына Казан утларында Рафис Курбан дигән язучыбызның Ватан исемле романы басылды. Муса Җәлил турында. Әле укыганыгыз юктыр? Өлгерерсез. Бәлки мин реклама ясыйм, аннан укырсыз. Бит беләсезме, менә әдәбият тарихында безнең татар әдәбиятын Рәсәйдә, бәлки кайбер чит илләрдә ике кеше аша нигездә беләләр. Тукай һәм Җәлил. Мәскәүгә барып сорыйсыз икән татар әдәбиятын беләсеңме дип. Ике фамилияны атыйлар. Башканы атамыйлар. Белмиләр. Шуңа күрә Тукайда, Җәлилдә безнең милли символга әйләнделәр. Шуңа да без алар турында язмаларда аларны идеаллаштырабыз, мифлаштырабыз, сер түгел. Ул шулай булырга тиеш тә. Чөнки Тукай дип әйттемме мин, татар теле, туган тел дим. Туган тел дидемме, Тукайны күздә тотам. Тукай исеменә кемдер кизенә икән, минем милләтемә, минем телемә кизенгән дип кабул итәм. Шуңа күрә Тукайны идеаллаштыру да бар, сер түгел. Әйтик, аның без кайбер кимчелекле якларын күрмәмескә салышабыз. Яисә ул турда авыз тутырып әйтмибез. Иштән генә сак барлыгын беләбез. Җәлил белән дә шулай юк. Җәлил турында моннан 5-6 ел язылган иде бер әсәр. Анда мондыйрак сүз әйтелә. Дөресрәгә Каяз Исхакый турында әсәр иде ул, Әхмәт Сахаповның пьесасы иде. Һәм буланда шундый вакыйга китерә. Менә Германия, Җәлил инде легионның бер вәкиле буларак Германия территориясендә бит иркен йөри алган. Шулай бит беләсез инде. Һәм шул вакытта ул шушы Германияны хуплап, ниндер шигырьләр язган дигән фикерләрне әйтеп, әлеге пьесага килеп кергән. Татар җәмәгатьчелеге ул пьесаны шул вакытында ук дип әйтим инде кире какты. Хәтта бу әсәрне әнә шулай Җәлилне тарихи һәм документлар белән расланган Җәлилебезне түбәнсеткәне өчен ул кешене язучылар берлегеннән чыгардылар. Ул бердән-бер гыйбрәтле мисал, башка юк ул. Язучылар берлегеннән кемнедер чыгарган мисал дип әйтәм инде. Башка сүзне әйтеп битерим инде Җәлил турында. Беләсезме, Җәлил турында төрле сүзләр, кайвакыт гайбәт сүзләр дип әйтимме дә килеп керә. Мин булай дип кенә саныйм. Җәлилне җәлил иткән ике әйбер бар. Берсе, мисал өчен, чынлап та аның шәхси тормышы бар. Шәхси тормыш синдә дә һәм миндә дә бар. Аның инде менә 3 хатыны булган, 3 хатыннан 3 баласы булган. Ләкин ул бары тик Әминәне генә, аннан туган кызы Чулпанны гына зурлаган дип аны гаепләүләр булды. Мөмкин, барысы да. Ләкин метрика кагазына дип әйтмәсәң инде, сугышка киткәндә үзенең хатыным дип җәмәгатьчелеккә Әминә һәм Чулпанны аның кызын тәкъдим иткән икән, алар әйләнешкә кирип киткәннәр. Билгеле идеологик йогынтыда булган. Ул чорда социализм вакытында герой Ленин премиясе лауреаты Җәлилне 3 хатыны булган дип сөйләү кабул ителмәс иде. Аны яшергәннәр дә, сер түгел. Әмма бер кызыклы әйбер бар. Җәлилнең әлеге 3 хатыны, дөресрәк алган 3 баласы Җәлилнең китаплары басылып чыкканнан килгән гонорарны Ленин премиясе лауреатына бирелә торган акчаны дип әйтимме, тигез бүлгәннәр. Хөкүмәт законлылыкны барып саклаган. Шундый бер әйбер дә бар. Инде Җәлил иткән әйберне мин булай дип саныйм. Ике әйбер бар дидем. Берсе, немецлар күбек түгел халыкта билгеле булганча, архив документларында Җәлил һәм җәлилчеләрне үтерүнең документы бар. ЗАГС документларында. Моннан бер кая китеп булмый.
Ол СССРда табылған әйбер түгел, Германияда табылған әйбер. Һәр 3 минут сайын бір желешенің башын кискеннәр. Себебі Германияға қаршы көрәшкәннәре өчен. Германия күбек аларның гаепләре алай зур булмаса, көрәшмәсәләр, үтермәсләр иде. Желе белән бір камерада отырған Андре Тиммерманс бар бит, Бельгияле. Исән калган. Аларган ала түгел, әле аның түйенчеген, әнисенә җибәргән посылкасын актармаганнар. Желилнең бит бер шигырь дәфтәре шул посылка белән кайта. Туган илебезгә. Карагыз, Андре Тиммермансны Моабит төрмәсеннән азат иткән, әлеге без әйткән фашист желишчеләрнең башын кисеп үтергән. Димәк, аның фашизмга, Германияның империясына каршы көрәше чынлапта булган. Бәлки без аның дәрәҗәсен белеп бетермибездер. Лагерларда кем белән нинди сөйләшү алып барган, әлеге легионерларның 43 елда Белоруссия партизаннарына кушылуында җәлишчеләрнең яшерен оешманың роле нидән булган, бераз беләбез. Бәлки бөтенесен белеп тә бетермибездер. Чөнки документларның кайсының һаман секрет нидерләренең, кайсыларның югалгандыр күбесе инде һәм башкалар. Ягъни бу бер факт, моны кире кагып булмый. Җәлилнең душманнары да моны кире кага алмый. Икенче факт бар. Җәлилнең туган илгә әйләнеп кайткан 94 шигыре бар. Сез аны без біз бер шигырьне язырга мөмкин пафос белән. Туган илем, мин сине яратам, сагынам һәм башка дип. Ләкин 94 шигырьне пафос белән язып булмый төрмә шартларында. Аның һәр шигыре вахшатмы, кишер илемме, җырларыммы, ана бәйрәмеме дистәләгәнне сез әйтә аласыз. Һәрбисен укып карагыз. Аларда чын мәгънәсендә туган иленә инанган, ышанган, халкына бирелгән шагыйрьнең олы мәхәббәт образы дип әйтмәсен калкып чыга. Ул шигырьләрне бер кая куя алмый. Мә укыгына дип биргезсез. Кем Җәлил турында гайбәт сөйләп йөри. Мә шигырьләрен укы. Шул минем өчен шунысы мөһим аны. Бүгенге көндә бөтен СССР күләмендә рус әдәбияты дәресләренә милли әдәбиятлар буларак Тукай һәм Җәлил исеме кирип, Җәлилнең шигырьләрен интернеттан укып карагыз сез. Екатеринбургтамы, Калининградтамы Җәлил шигырьләрен укыйлар. Сөйлиләр, конкурсларда сөйлиләр. Кызыклы интернетка кирип эзләп карасаң, Җәлил һәм шигырьләре дип ләндәй белә табырга була. Ул факт ул. Аны рус әдәбияты укытучысы Калининградтагы Татарстанны килеп күрмәгән Җәлил шигырьләрен балаларына өйрәтә икән. Димәк, аның урыны, әһәмияте, кыйммәте шунда бит инде. Гафу итәсез, мин тарихи романнар аша кирип киттем мин. Рафис Курманның әлеге әсәре шатмадым. Ул менә мин көткән Җәлилне, мин белгән Җәлилне яңа яклары белән ашып бетерә алмаган. Күпме дәрәҗәдә безгә билгеле булган Рафаэль Мустафин язмаларыннан, Җәлил турындагы язмалар, истәлекләрдән һәм башкаларга таянып, кына бераз гына публицистик язу өстенлек итеп эшләнгән роман дип әйтер идем. Укымагач бәхәскә керәшем килми, тукталыйм. Инде менә бу Мисагыт абый ашада буны әйтә башлаган идем. Аның Сөембикә, Ханбикә һәм Иван Грозный әсәрен карагыз сез. Ягъни татар халкы тарихына канлы юллар белән язылган Казан ханлыгының җимерле вакыйгасы. Кем булганнар алар? Сөембикә кем ул? Иван Грозный кем? Аларның мөнәсәбәте бүгенге без биеклегеннән турып карау. Без битендә бүген әлеге хәлләрне күзгә китерәбез икән, аннан ниндидер душманны фикер уяту өчен түгел, үткән тарих бит. Руслар әйтмәсәләр әле, история не знает сослагательного наклонения диләр. Шуны кебек тарихта булса иде, булайтса иде дип әйтеп булмый. Тарих бар. Тарихка кире кайтып булмый. Без булганнан чыгып ишетәбез икән. Мисагыт абый нәкъ менә әлеге фаҗигалар аша бүгенге без турында уйлана һәм безнең үзара мөнәсәбәтләрне ничек итеп кору мәсьәләсенә килә. Шуның белән Сөембикә Ханбикәнең дә, Иван Грозныйның да кызыклы, гыйбрәтле образын тудыра һәм сине мине битараф калдырмый. Шулар турында уйланырга этәрә дип әйтер идем мин. Менә мондый әсәрләр күпләп язылды. 90-нчы елларда ул бер тулы бер цикл тәшкил итә. Мисал өчен Флюс Патыйфның Хыянәт дигән романы. Анда әйтик, Казан ханлыгына әсирлеккә алынып, Василий исемле егетнең Сәйид исеме алада ул, мөселманлыкка чыгып, шуның 1552 елда Казан Кремлен саклагандагы сугышы.
Ул үзенең кайчандыр туганнары булган, килгән гаскәргә рус солдатларына каршы сугыша дип әйтим инде. Әнә шундый кызыклы да, гыйбрәтле дә, аның мәхәббәт тарихлары белән бәйле андыйлар да булган. Ул Казан ханлыгының аның җимерелүенең фаҗигасын киңрәк, тулырак аңларга ярдәм итә икән. Димәк, әсәр бар, укыла. Менә шул рәвешле Яисә Батулланың Сөембикә, Ханбикә дигән кыйссасын укып ишетеп бәлки беләсездер. Менә мондый тарихи романнар бар, бүген дә язылып тора. Аларның кыйммәте, әйткәнемчә, тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк. Шушы идеядан, шушы фикердән чыгып, үткәнгә, бүгенге биеклектән мөнәҗәгать итәләр һәм аның кызыклы, гыйбрәтле якларын тартып чыгаралар дип әйтер идем. Инде тагын менә бу шур прозасында кызыклы, гыйбрәтле темаларның берсе булып, ул Сталин репрессияләрен, Сталин тоталитаризмын фаш итеп язылган әсәрләр тора. Менә мондый әсәрләр күпләп язылды. Алар арасында мин берничәсен менә хәзер атап китәсем килә, әйткәнчә мин бу язмаларга инде тукталмыйча гына китәм. Хәдә искә төшерим, бер секунд. Минем кем бар икән? Минем монда Мәхтиев бар. Маңа минем артык юк. Әлеге тема татар әдәбиятында да, рус әдәбиятында да күп язылды. Дөресрәге татар әдәбиятына бераз гына соңра калды. Ләкин бүгенге укучы өчен инде ул аның иртәлеге соңлыгыннан бигрәк язылуы мөһим. Рус әдәбиятында Дудинцевның «Белая одежда» манда, яисә Дети Арбаты, кемнекәле? Рыбаковның һәм башкаларны күпләп укыган идегендә без сезнең белән. Татар әдәбиятында әлеге шурга мөрәҗәгать итеп язылган беренче әсәрләрдән Ибраһим Салаховның «Калыма хикәяләре». Шаламовның да бар, ул Колымский рассказы. Шуңа күрә Ибраһим абый Салахов әлеге әсәрен шушы Шаламовныкы белән кабатланмасын өчен тайгак кичү дип атады. Ошашлык та, якынлык та бардыр, ләкин Ибраһим абый үз башыннан кичкәннәрне сүрәтли, чөнки ул үзе әлеге төрмә лагерьлар аша үтә һәм бик кызыклы әсәрнең язылу тарихы да, ул 19 ел буе әлеге романны язылу тарихына бәйле банкыга салып диләр, алма бакчасының да җиргә күмеп саклаганлыгын ул үзе язып чыкты, сөйләде дип әйтим инде. Шуңа күрә безнең инде ышанырга хакыбыз юк. Икенчесе роман әсәрләрнең берсе, мисал өчен, шул әсәр урын ала Мәхмүд Хәсәновның Язгы Ажаган романы. Якмасам, минем ул турда экранга нәрсә чыгарырга тиешмен, әйтеп китермен. Тагын берсе, мин үзем бик яратып кабул иткән әсәр, слайд яңаң буенча, Аяз Гыйлаҗевның «Ягез бер дуга». Менә иң көчле әсәрләрдән менә шушыларны бәлки атарга кирәктер. Ибраһим абый бик кыска гына үзенчәлекләрен генә әйтеп китсәм, нидән гыйбарәт? Ибраһим Салахов әсәре менә үз күргәннәрен нәкъ менә автобиографик кысаларда язуы белән үзенчәлекле һәм ул әлеге шур фаҗигаләренә сәбәбенә җавап эзли. Үзе белән бергә төрмәдә утырган татарның бик күп зиялыларның әдәби образын тудыра. Аның белән бергә без белгән шәхесләребез дип әйтик инде, Галимҗан Нигъмәтимов, Хәсән Туфанов, башкалармы төрмә лагерьларда булалар. Бирәк тә Казанда төрмәдә утырган вакытта камералар аша төрлечә бәйләнешкә керәләр. Бу бер ягы. Икенчесе, әсәрнең буена үткән бер сорау, әлеге Сталин гаеплеме моңа? Сталин тудырган шур. Бит Сталин бер кеше. Җәмгыять, НКВД кешеләреме? Яисә кешеләр арасындагы үзара мөнәсәбәтләрдә әләкләшү, берсен-берсе сату, күренешләре, бер гаепсез кешене гаепле итеп тану, бер гаепсез килеш төрмәләргә, хәтта атып үтерүләргә хөкем итү каян килгән? Әлеге көтү, толпа психологиясе каян килеп чыга?
Ни өчен завод ишек алдындагы меңләгән кеше кемнеңдер сөйләвенә карап, менә бу кеше халык душманы булып чыкты. Ул Германия разведкасы белән бәйләнештә торган, аны үлемгә хөкем итәргә кирәк дип берәү сөйли, оратор, мең кеше үлем аңа дип кычкыра. Каян килә бу? Халәт. Кемнәрдер бүгенге көндәге язмалардан күрәбез, үзен саклап калу өчен шикаят әләк язган күршесе турында. Менә шушы психология кешеләргә үтеп кергән курку хисе, һәм шушы куркуның кешенең аңт төпкелендәге, без яшереп саклый торган аңт төпкелендәге әлеге кара якны тартып чыгару турында сүз алып бара. Фред дигән кешенең яисә менә шушыңа бәйле индивидуальные подсознательные дигән төшенчәсен русча әйтәм инде, шәхси аңт төпкеле була мине ишетеп беләсез. Ул анда алгы планга ике әйберне чыгара бит. Берсе ди курку, кешене шул хәрәкәт иттерә, һәм икенчесе инде җинси теләк. Шулар турында бик кызыклы, гыйбрәтле. Без ди шушы ике халәтебезне беренче сиратта аңт төпкеленә яшерәбез. Әти әнидән, синнән, миннән, якынымнан, туганымнан, хатынымнан, иремнән яшерәбез. Бала вакытта әнидән кашып урлаган конфет турында беркемгә дә әйткәнебез юк бит. Аңт төпкелендә саклана, чөнки курку хисе безне саклап тора. 17 яшьтә туган җинси теләкне кешегә кычкырып сөйләмисең, аңт төпкеленә яшерәбез. Әмма билгеле бер халәттә ул калкып чыга, һәм кешенең күңелендәге теге ак һәм кара көрәше дип әйтәбез бит инде, яхшылык белән явызлык көрәше нең рәвешендә явыз якны җиңеп чыгуы буларак ул алга чыга дип әйтәбез без. Һәм кеше шуның нигезендә хәрәкәт итә башлый. Менә шуңа нисбәтле төрмә сакчыларымы ул, лагерь тормышымы аша Ибраһим абый Салахов шушылар турында гаять гыйбрәтле итеп яза ки, кем әйтмешли, аны сыкранып һәм сызланып укыйсың. Шул вакытта төрмәдә тапкан якыннары, дусларына тирән мәхәббәт. Капвади генә, яхмасам мин Болгариядән килгән бер врач, шул Болгария вәкилендә ГУЛАГ лагерьларына озатканнар инде. Аның аягын кисә кул пышкысы белән. Ул шуны яза. Һәм ул аяксыз төрмәдән, лагерьдан кутылып кайта. Төрмә лагерь шартларында исән кала. Шул кешегә гангрена башлангач. Менә шундый гап-гади генә мисаллар алар гыйбрәтле, ләкин һәрбер мизгелдә яки юлда булган күргәннәре, лагерьда булганнары кешелеклелек һәм кешелексезлек сыйфатларын кара-каршы китереп, ахыр чиктә син һәм мин бүгенге бездән торып тарихта булган әлеге фаҗигаләрне булдырмас өчен нәрсә эшли алабыз, без аны эшләргә тиеш дигән халәтне сиңа һәм миңа сала. Әсәрне укып чыкканнан соң китапны куйгач, ана шуңа килеп төртеләсең дип әйтер идем мин. Бу әсәрләр арасында Аяз абый әсәренә бер-ике нәрсә әйтеп китим. Егез бер дуга, соңгы 2 елда Аяз Гыйлаҗевның юбилее уңаеннан күп төрле чаралар булды. Егез бер дуга, Аллаһка шөкер дип әйтим инде, бүгенге көндә венгер теленә тәрҗемә ителде. Һәм әйтүләренә караганда инде немец теленә дә тәрҗемә ителә, инглиз теленә тәрҗемә ителә. Әнә шул рәвешле аның Европа илләренә азмы күпме үтеп керүе күзәтелә. Егез бер дуга соңрак язылган әсәр. 93 елда язылып бетә. Инде без әле дә баягы ГУЛАГ турында да, бу Сталинның тоталитаризмы турында да шактый күп белә идек. Ләкин бүген дә, кичәдә һәм бүген дә яратып укыла торган әсәр. Русчасы да бар, укып чыксагыз, үкенмәссез дип уйлыйм мин. Ул бик күп сорауларга җавап бирә. Ул нәкъ менә татар кешесенең менталь сыйфатын күбрәк аңларга, тормыш яшәеш, нидән гыйбарәт, минем яшәү мәгънәсе нәрсәдә кебек сорауларга фәлсәфи планда җавап бирә. Аның чечен халкы турында, шул украиннарны хохоллар дип атый инде, хохоллар турындагы язмаларын гаҗәпләнеп укыйсың. Аның язганнары бүген тормышка ашканлыгына да гаҗәпләнәсең. Чеченнар кебек бердәм, берсе өчен икенчесенә үләргә әзер торуы,
Минем бер кайда күргәнем юк иде ди, башка халыклар арасында ди. Бу халыкны бер вакытта да яулап алып, буйсындырып булмаячак дип яза ул 90-нчы еллар башында. Чечен сугышы үтте, аннан соң 5-6 елдан соң һәм без бүген дә беләбез чеченнарның нинди халык булуын. Шуны күбеге ул без теге бандеровчылар дип атарга өйрәнгән украинецлар, хохоллар турында да яза. Алар күңелендәге милли үзаңның ни дәрәҗәдә югары булуын. Кызганыч, бүгенге көндә Россия белән Украина мөнәсәбәтләре шундый хәлгә җитте ки, мин инде хәзер карый алмас хәлгә җиттем. Шуңа күрә ул беренче, икенче каналларны дагы яңалыкларның яртысы Украинаны хурлауга кайтып кала карамыйм дип әйтсәм дөресрәк буладыр инде. Кызганыч ки, әнә шундый бик тә сәер сәясәт алып бара шул безнең Россия телевидениесе дип кенә әйтәсем килә иде. Ул сәясәт мәсьәләләренә кермим, һәм мондыйрак фикер үткәрә ул. Аяз абый 90-нчы елларда үзенең улы Искәндәр белән, шулай галим, безнең каршыга килмәдеме, тарихчы Искәндәр Гыйләҗев белән үзе төрмәдә, лагерьларда булган Казакъстанның элекке лагерьлары булган урыннар аша үтә. Һәм шушы юлларны йөреп кайтып, барысында күз алдына китереп, әлеге ягез бер дуга ди ул. Бу очракта да нәшу үлгәннәргә, үзенең вафат булганнарына, мәңгелеккә киткәннәргә дуга укырга кирәклегенә, тиешлегебезгә китерә безне. Бер кызыклы әйбер, менә татар менталитеты нинди ул дигән сорауда кызганыч ки шактый сак килә. Менә безнең халыкта ди шушы бердәмлек, оешканлыкның йомшаграк булуын ул әлеге әсәрендә дә атап китә. Һәр хәлдә шул ук чеченнәр башкалар белән чагыштырганда дип әйтә ул. Лагерьларда, төрмәләрдә үзе күргән татарларга да бәя биреп үткәнлеген күрәбез. Менә бу яктан караганда тормыш яшәеш фәлсәфәсе аның әлеге әсәрендә бик тә кызыклы да, гыйбрәтле дә бирелгән. Шушыңа бәйле бер-ике генә ни бар микән анда минем? Юк. Юк икән. Инде шушыларга бәйле бу өлешкә бәйле генә сүзне тамамлау өчен гәрчә аерым әсәрләргә тукталырга мөмкин булыр иде. Менә Мәхдиевкә генә беренче генә сүз. Мөхәммәд Мәхдиев турында беренче генә сүз әйтеп китим, чөнки 90-нчы еллар татар әдәбияты әле аның белән яши 95-нче елда вафат булды, ләкин аның бәхилләшү дип аталган романы 90-нчы елда дәүләт бүләгенә лаек булды. Шушы үзгәртеп корулардан соң язылган әсәр буларак дип әйтер идем. Игътибар итегез, менә татар әдәбиятында менә мин башта әйткән реализм юнәлеше һәм шул реализмны гаҗәеп матур, нечкә, сентименталь сурәтлелек белән биргән авторларның берсе. Бер кызыклы әйбер бар, читкәрәк китеп әйтмә әле, кабат Мөхәммәд абыйга әйләнеп кайтырмын. Татар әдәбияты җәмәгать нигездә авыл әдәбияты булып кала. Язучыларыбызның 90% авылдан. Һәм дөрес аны кемдер язды инде. Бүген без күбебез өлкәнрәкләр шулай микән? Менә мин үзем инде 30 елдан артык шәһәрдә яшәүче буларак, дөрес күбесе авылны сагынып яза. Бүгенге авторларда Рауф Файзуллиннан алып, кем анда Ленар Шайхка кадәрме, яшь буынгамы, алар туган авылым, туган җирем диләр һаман. Алар турында инде кемнән язганы бар иде. Авылдан киткәннәр, шәһәргә килеп җитмәгәннәр. Әнә шул рәвешле бер яктан ул авылдан киткән һәм авыл белән яши, 18 яшь кеше буларак формалашкан дәвре аның авыл белән, шуның белән ул. Икенче яктан шәһәр тормышына өйрәнеп, җайлашып бетә алмаган. Без моңа җайлаштык, аны рәхәт якларын кабул иттек. Беребездән дә кире авылга кайтасы килми, шәһәрдә урнаштыручыларның. Моның сәбәпләре күп төрле дип әйтим инде. Шуннан кызыклы бер, икенче яктан менә бу авыл әдәбияты татар әдәбиятының билгеле бер дәрәҗәдә тарайта. Үз казаныбызда кайнауга китерә. Бүген алдарак әйткәнем бит әле, татар әдәбиятының яңгыраш алмау сәбәпләренең берсе дә шунда түгелме дим мин. Безнең әдипләребез, менә Аяз абый Гыйләҗев моңа игътибар итеп булай ди ул. Ул менә 20нче гасыр татар әдәбиятына бәя биргәндә кызыклы да, гыйбрәтле дә булган
сұрауларны қуяда мындайрақ нәтижелер ясый. Менә ди, татар әдәбияты милли әдәбият булырга тиеш. Һәм ул әдәбиятның нигезендә халыкның рухына көч бирә торган иштелек булырга тиеш ди. Ул булай ди. Менә ди, Мәҗит Гафури бар. Мәҗит Гафуриның фәкыйрик белән үткән тереклек, ярлар яки өйдәш хатын кебек хикәяләре бар. Аны бик азлар белә инде. Менә Эльза белә дә тагын башкалар белмиләр аны. Сүзгә генә ышаныгыз. Әлеге әсәрләрдә шактый 20 башында яшәгән татарларның шактый мискин дип әйтимме, юаш, габгади тормыш итүе сурәтләнә. Ул булай ди ул. Ул хәтта Галимҗан Ибраһимовның татар хатыннан ниләр күрми дигән повестына да килеп туктала. Булар белән мин ди кабул итеп бетерә алмыйм ди. Дөрес аңлагыз, бу Аяз абый фикерен әйтәм мин. Ник дигәндә ди, әлеге әсәрләрне укыганнан соң татар укучысы күңеленә алар көч, рух бирми. Киресенчә Мәҗит Гафури ди, бирәктә Ибраһимовтан да бирәк, Мәҗит Гафурига туктала да ул. Әлеге хикәяләре, әлеге әсәрләре белән ди, татар башына суккан кебек. Син татар зәгыйф, син бетәсең бит инде дип ди. Мин андый әдәбиятны кабул итә алмыйм. Минем әдәби геройларым күпмедә сызлану аша, авырлык аша булса да, татарлыгын яклап, саклап, башын югары күтәргән шәхесләр булырга тиеш ди. Ибраһимовны булай дип тәнкыйтли. Ди, андагы Гөлбану аның иштәлеге шуннан гыйбарәт, татар хатыннан ниләр күрми әсәре исеме бераз китап бит инде. Гөлбану исемле кыз кияүгә чыга да, яшь килен булып яши башлагач инде, ире тарафыннан да, бирәктә кайнанасы тарафыннан да кыерсытылып, ахыр чиктә үзен-үзе үтерә. Татар тормышында ди, мондый киленнәр, мондый күренешләр булгандыр. Кайсы халыкта юк инде ул, бүтән кешендә бар инде ул. Электә булган, хәзердә бар, беләбез. Ләкин тарих алдында, тарих өчен татар тормышын мин мондый итеп сүрәтләнүен теләмәс идем ди. Шушында без килеп җиттек, гадәттәнебезгә кадәр шушы әйбергә тукталабыз инде, Зөләйха күзләрен ашага. Нәкъ менә шушы әйбер Ибраһимов әсәре, Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләрен аша белән чагыштырып бәяләргә бик тә кызыклы, әйбәт материал. Мин аңа инде киң тукталуны максат итмәгән идем. Илзе кемдер әйтте миңа, бәлки барыбыз сорарсыз дип тукталыйм да, каба ялга чыгабыз. Шуңа күрә ялгын әйттерәм хәзер. Динәбез башланды дип уйлагыз, ярыймы? Менә Зөләйха, Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләрен аша кем укый алды, кем спектаклен карый алды, барманы кешеләр. 2, 3, 4, 5, 6. Биразны беләсез икән. Күпме дәрәҗәдә әлеге Зөләйхага татар матбугаты, татар тәнкыйтьчеләре шактый усал бәя бирделәр. Кабул итмәделәр. Миләүшә Хабуддинова, Вахид Имамов, Рабит Батулла, тагын мин әллә ничә кешене атап китәр идем. Аларның басылып чыккан язмалары күбесе интернетта да бар дип беләм мин. Шуннан гыйбарәт. Нәкъ менә Аяз абый әйткән фикергә бирәк туры килә. Чөнки Зөләйха күзләрен аша, шушыңа нисбәтле автор татар дөньясын сүрәтли башлый. Һәм Зөләйханың яшәү рәвеше, рус телендә инде аның убриха дип бирелүе, татарча инде убырлы дип тәрҗемә итәбез икән. Карчык дип бәяләү, үзенең кайнанасын, аларның үзара мөнәсәбәтләренә шундый ямсыз, кишилексез мөнәсәбәтләргә бирелүе һәм вакыйга барышында Зөләйханың ире үтерелү, Мустафаның кабат аның Игнатьев белән Сибиргә килүе, Сибирдә күп авырлыклар аша автор әйтелгәнчә күзен ачуы һәм Игнатьев белән якынайып, аның сөйәркәсенә әйләнү вакыйгалары үз эченә ала роман. Безнең тәнкыйтьчеләр әйтәселәре килде булайрак дип. Менә әлегә баягы рус дөньясы, гомумән дөнья каршында, китап укучы каршында автор татар дөньясын, татар менталитетын кара буяуларга буяп биргән. Бит һәр халыкның үзенең менталь сифатлары бар. Рус, чуваш, мари, удмурт яхшы беләбез принципта. Билгеле уртаклык күбрәк барыбызда да. Ләкин менә бу татар, бу рус, бу чуваш дип айырып куйган сифатлар да бар. Мисал өчен татар халкы турында башка халыкларны кимсетмәстән һич кенә дә
Безнең халык барыбер чисталыкны ярата. Ак яулыклы әби минем өчен ул чисталык образы булып тора. Татар авылына кирегез, рус шваш авылына кирегез, юлда барганда карагыз сез, нәрсәгә әйтсәмәсеннәр аерылып тора. Туфан абыйның утырып уйладым дигән истәлекләре бар, ул шунда булай ди. Касым ягына ди, шушы урта эләзәнгәме каядыр барганнар, ансы пенсия ягындарак мәләнең барганнар да инде. Мин шушы татар рус авыллары үткәндә ди, шушы бер кызыклы хәлгә тап булам мин ди. Бер кызыклы сорауга җавап эзли. Менә дә рус авылы аша үтәбез ди. Йортлар инде яртылар җимерелгән, авыл әкренләп ташланган хәлгә калып бара ди. Капка төбендә марҗа хатыны утыра ди, яза ул. Капкасында тире утыра. Әйткәнчә иске генә йорт инде. Әмма ди, әлеге ханым өстендә матур жакет, аякларында туфли, үкчәле туфли ди, иреннәре кып-кызыл буялган ди, һәм ул көнбагыш чиртеп утыра ди. Татар авылы аша үтәбез ди. Икешә катлы коттеджлар инде тезелеп киткән ди, ап-ак булып тора. Теге Чувашия якларына киткән кеше, беләсез анда авыллар бик зур. Мин ноябрьдә булган идем Пенза ягында. Гадил Кутуйның туган авылында булдык. Татар кынадысы, татарский кинадей дип атала икән. Булай дип әйтим, ничә әйбәттеләр соң. Ялгышмасам 3000 хуҗалык, урта мәктәп, 3 мәчет, алар мәчетләрне алып кирделәр. Безнең Кул Шәрифтән ким түгел инде ул җәмәгать. Мәдрәсә эшли, һәм менә бер ялгансыз әйтәм, мин чиккә ул якларга чыкканым юк иде. Авылның зурлыгына, әйләнә тирәсендәге рус авыллары арасында үзенең татарлыгын ничек яшәп калуына мин гаҗәпләнеп кайттым. Тукталым, максатыбыз башка. Туфан абый булай ди, татар авылына керәбез ди. Матур әйбәт йортлар ди. Капка төбендә тагын бер хатын басып тора ди. Бу инде татар хатыны ди. Өстендә ди фуфайка, аягында әбиләр галушы, кулында себерке. Ишек алды себерә. Уларны билгеле кимсетми дә, бәя дә бирми, бәя бирүенә нәтиҗәсен сиңа калдыра. Әйткәнчә бер халыкны кимсетәсебез дә, башкасы да түгел, барыбызда да бар төрле сыйфатлар. Ләкин татарда бу чисталык ярату бар. Без сүз тыңлаучан, татар барыбер эшкә игътибарлырак, эш яратучан халык, дистәләгән мисалларда урын алган ул. Татарның сыйфаты өлкәннәргә хөрмәт бездә зуррак. Әби апа дигәнне һаман әле саклыйбыз, Аллага шөкер. Башка халыкларда ул җитеп бетмәгәнлеген беләбез. Һәм башкалар. Башлаган сүзем иде, менә безнең бик күп сыйфатларыбыз арасыннан автор бу әсәрне укыганнан соң татарлар ниндидер бер кыргый халык түгел микән дигән, халәткә килеп чыгабыз. Бераз гына теге арда кинофильмын караган булсагыз, анда татарлар, монголлар һәм башкалар әнә шундый кыргый халык итеп бирелделәр бит. Ятбар иткән булсагыз, әйткәнчә, чагыштырып карасаң инде җир белән күк арасы дип әйтим инде рус милләте белән чагыштырганда. Күпме дәрәҗәдә менә шушыңа азмы күпме туры килгән кебек. Тагын берсе, ул күпме дәрәҗәдә Кулгалиның Кыйса Юсуфында Зөләйха бар, Исхакның Зөләйхасы бар. Исхак Зөләйхасы мәҗбүри шукындырылып, баласы шукындырылган иде, һәм ул баласына булай ди: "Үз иманыңа кайтмасаң, мин сине улым итеп танымыйм" ди. Һәм улы мөселман диненә кайтканнан соң гына Зөләйханың без мәлеңлеккә китүен күрәбез. Әлеге әсәрдәге идеяны безнең тақыша булай бәйләделәр. Менә Зөләйха ул әлеге татарның шушы халәтеннән кутылып, Игнатьев һәм башка ярдәмендә дөньяга күзе ачылды. Һәм ул үзенең ирен үтергән Игнатьевка, кияүгә чыкмаса да, аның серкәсе булуы, бу аның түбәнлеккә төшүе дип бәяләргә теләделәр. Һәм аның улына Игнатьевның исемен, фамилиясын бирүен кабул итәргә теләмәделәр. Бу димәк, аның үз иманыннан, үз диненнән баш тартуының бер чагылышы дип бәяләделәр. Мин булай дип әйтер идем. Билгеле,
менә әсәрне укыган кеше буларак һәм әле 2 атна элек кенә Башкорт театры Зөләйха күзләрен ача дигән спектакль күрсәтте, мин барып карадым. Спектакльне карагач, бу вакыйгалар, әлеге мин әйткән әйберләр күпкә йомшартылган. Аның төп идеясе ана кеше, анага мәдхия уку дигәнне күтәреп куйган. Ягъни кешедәге гуманизм сыйфатын калкытуны максат итеп куйган режиссер дип санадым мин. Ягъни бу очракта инде хәзер әлеге Зөләйханың кайнанасы ире белән яшәгәнлек тормышының кыенлыгы, авырлыклары, әлеге татар тормышын каралтып, пычратыбрак дип әйтәмсең, иң ямьсез якларын гына алып сүрәтләүләр читтәрәк калган. Һәм ахыр чиктә әсәргә мин үзем художество әсәре буларак җәмәгать әйбәт ул. Яратып укылау, моны танырга кирәк. Мин аны барып яратып укыдым. Укый башлагач, әлеге вакыйгаларга кирип киткәч, мин аерыла алмадым. Ләкин әлеге милли идеясе, Аяз Гыйлаҗев әйткән, татар әдәбияты милли булырга тиеш дигәнгә нисбәтле милли идеяны башка яссылыктан сүрәтләүе безнең күңелебезгә тия. Үзен татар дип санаган һәм үзенең бүгенгесе киләчәге турында уйлаган кешеләргә дип әйтәм инде. Спектакль вариантында әйттем инде, ана буларак калкытып куелды һәм автор моны нәтиҗәгә китерде. Баласын Юсуфны саклап калу өчен кайсы гына ана баласын исән калдыру өчен аның рус фамилиясе алып, рус исеме алып, башка төрле документ белән читкә китүенә каршы килер иде икән дигән сорауны куйдылар алар. Миңа калганда анысынайынданың монда утырган һәрберебез түфтү Ходай сакласын, андый хәлләргә язырга калмасын беребезгә дә. Бу очракта автор идеясенең шушы якка борылуы, нәкъ менә анага мәдхия уку төшенчәсенең калкытып куелуын нигездә кабул итәргә кирәк дип саныйм мин. Яшәп шу миңа шулай тоелды. Мин әсәрне, спектакльне дөресрәге шулай дип кабул иттем. Кемдер караган булса, китапны укыган булса, бер-ике генә сүз әйтегез, һәм мин генә сөйлим. Тәнәфес бара безнең. Әйт бер-ике сүздә, анасын 5 минутка ял итәбез. Züleyha bilen bir şamada benim evim 10 yıl, 10 yaşka gene yaşrak bulaydı. Benim ana okuyanda evimin süzlerini geçirerdi. Benim babayım Magnitogorsk'ta babayım evimin etisi sürülgen. Ben bulayım. Ne Ulan'da oturmuşunu babaydan bileydi, babayımdan bile. Şöyle bir sildirdi. Tatarlar olar şunday halı. Allah sığmay turgan, алар сыгылырга мөмкин, ләкин сыгмый турган. Менә Зөләйханы да чынлап та мин аны укыганда кешеләргә шулай дип аңлатырга тырыштым. Бармагыннан аны кичектеп баласын саклаган кеше ул ана чынлап та аны мин татарлыгымнан китәм дип түгел, балама алга таба. Бәлки ул алдан күргәндер, яңадан кире тамырларына әйләнеп кайтыр. Аның Yusuf Züleyha, da bit, şu Yusuf Züleyha gelip çığa, ulu da Yusuf. Yani şunlar da şulay bir kişilerden anlattılar, şulay. Hem başkırtlar alır, başkırt tatını itip bireler. Anısı var, har halda Züleyxaның dürüsrəgi milləti bir oşuqta turində, başkırt dilində barğa spektakl, başkırt xatını deb qabul etəsindən, anda millət düşüncəsi yox anda. Başında şunlar da Dürüst milli kiyim var, başkırt kiyimi kilip. Bizim Tatar'da anda eber yok, uparika, mene o süzler, anda ziratka barıptı, ne ziratka, mene ul şirləri başlanıp gitkəndə min. Ağır. Şunlarda anım bilen kilişem, anda eberlər yok. Mene Belki bulgandır da o, nedir? Bütün nersede bitinde ne bulmayıp, tipичный eber bulmayıp, tipologik tipичный eber bulmayıp, belki şunlap da onda eber bulgandır da, onları şurayı birine kiste tuturga gerek. Madam Яхина o'zi ssenarist kitap ne için şuna bir kişinin okula, Zetimay'dan hep şurayı okula biten nelerde beni köp sırav bireler, Rus turistleri, ben tutayım zina, Rus turistleri bizden soruyorlar. Neşip Paris, ne için olurlar, yürüsüp gitti ol. Çınlap da o eli neyden aktarının söz düzülüşünden, cümle düzülüşünden, kitap düzülüşünden tura, o senarist, onun cümleleri de biz dileyen şey, Tolstoy sözleri değil. Stak Fransızlarında bütün diyaloglar, bu rezil dengende de bu kitaplarda şöyle uzaklar, söylemeyip giyimli de.
Ул үзе дә шулай әйтә бит инде ул. Мин ди сценарий язуда аша әдәбиятка килдем дип. Интервьюларында дип әйтә бездән. Яхшы. Әйе. Ләкин сорау бирәләр, яхшымы ул татар язучысымы дип. Яша башлыйбыз да анда туган фикерләр, сораулар башкасын тартып ала. Шул рәвешле без бераз гына башка мәсьәләләргә дә кирип китәбез. Ул гадәти хәл, шулай булырга тиештер дә инде ул. Ахыр чиктә бер таркыса да гына без калырга да тиеш түгел барыбер. Инде менә яңа ахырда гына тәнәфескә чыгар алдына яңгыраган сүзебез иде. Хәзерге татар әдәбияты ул нинди юл? Кемнәрне ул үз иченә ала дигән сорауга да җавап биреп китим әле. Һәм шушыңа бәйле туган сорау, кайвакыт әле менә мин кичә генә мәктәптә булган идем. Анда укытучылар белән очраштым, менә анда да яңгыраган сорау иде. Ул бүгенге көндә иң популяр язучылардан булган Зифа Кадирова иҗатына да мөнәсәбәт иде. Шуларның икесенә кыскана җавап бирик тә, аннан соң кире үз сорауыма әйләнеп кайтырмын. Беләсезме, менә соңгы 5 елда дип әйттемме, азракмы, күбрәкме, татар әдәбиятына, нинди әдәбиятына кертү дигән сорау турында бәхәс бара. Дөресрәге, ул элегрәк тә туган, бу уңайдан шулык безнең бик күпләре безгә үрнәк булган бер остаз да булып торган Туфа Миннуллин үзенең язмаларында мондый фикерне әйтә. Татар әдәбияты ул татар телендә язылган әдәбият кына дигән фикерне әйтә. Принципта мин үзем дә озак вакытлар әлеге фикергә таяндым, аны алга сөрдем. Шуң белән бергә менә бу тезисның дип әйттем инде каршылыклы булуына китергән сәбәпләр дә булды. Эш менән нәрсәдә? Бердән без бүгенге көндә шундый шартларда яшибез ки, татар халкының 80% шәһәрдә яши. Ягъни табигать тарафыннан кешегә сәләт бирелгән икән, язучылык сәләте. Ул яза башларга тиеш. Шулай бит инде. Ул аны өстәл артына утыртып, кулына каләм бирә. Ходай Тәгалә бирә аны. Син теләп кенә алмыйсың. Һәм шәһәр мәктәбендә, рус мәктәбендә укыган бала кайсы телдә яза башлый? Рус телендә яза башлый. Шулай итеп без әкренләп татар әдәбиятының бары тик 20% авылда яшәүчеләре әле аның да соңгы вакытта бер өлеше рус телендәге мәктәптә укый башлады бит әле. Шуннан чыккан балалар хисабына гына байып килә икән, димәк әдәбиятыбыз сан ягыннан да, сыйфат ягыннан да тарая кими түгелме? Рус мәктәбендә укып, ләкин күңеле белән татарлыгын яклаган, саклаган кешеләрне мин алда тиз генә алардан баш тартасым килми. Чөнки тормышыбызда моңа тагын китергән бер кызыклы әйбер бар. Менә мисал өчен Мәскәүдә яшәүче рус кешесенә китап китереп бирделәр. Ул берсе аның Рауил Файзуллинныкы, икенчесе Рауил Бухараевныкы. Икесен дә ачып укыды, һәм ул татар әдәбияты дип аларга бәя бирә. Гәрчә Рауил Файзуллин татарча язганда русчага тәрҗемә иткәннәр. Рауил Бухараев русча язган. Ләкин аларның истәлегендә татар тормышы, татар менталитеты. Моны ничек бизмәнгә салырга? Уларның тәрҗемә ителде шул кеше тарафыннан дигәнен иң арттагы биттәгесен укымаска да мөмкин. Шулай бит инде. Без аны укып та тормыйбыз. Алдык, укыдык, битте китте. Менә шушы сорауларга җавап бирә башлыйбыз икән. Шуңа күрә без барыбер рус телендә язылган татар язучысында татар әдәбияты вәкиле кысасыннан мин үзем җибәрмәү ягында. Алар арасында төрлесе бар. Минасында үзем дә аңлыйманым. Икенче яктан туган сорау мине һәрвакыт кысып тора дип әйтәмсең, әгәр дә без татар телендә язылган әдәбияттан читләшәбез икән, димәк телебезнең матурлыгы, чисталыгы, ахаңы, җырлыгы, бөтенесе, аның бөтен байлыгы әдәбиятта бит яклана һәм саклана. Мин күпме генә матур сөйләшсәм дә, мин Әмирхан Еники, Аяз Гыйлаҗев, Туфа Миннуллин язганнардан узып яза алмыйм, сөйли алмыйм. Телнең бөтен матурлыгы шунда. Тупланып килә. Халык байлыгы, җырлык, һәр төр диалектал сүзләрме ул, һәм башкалар. Менә шундый каршылыклы халәт. Тагын берсен әйтим инде, менә ике мисал китердем, өченче мисал. Күпме түгенә булган бер конференциядә Мордовиядән килгән иде бер иптәш, Тимур Гераскин, ул булай ди. Менә сез бүген ди,
нинди телле әдәбиятны татар әдәбияты дип бәхәсләшәсез. Бу сорау ди якынча 25 еллар элек ди бездә туган иде ди, Мордовиядә. Мордовиядә ике телле халык инде беләсез. Берсе Эрза, берсе Мокша әйе. Менә безнең ди ул вакытта без шактый җиңел ди, бәхәс тиз хәл ителде ул. Чөнки мәктәпләр ди ул вакытта теге үз мәктәпләре, туган телдәге мәктәпләр инде битеп барганрак вакыт иде. Әле нигә кадәр, әлеге үзгәртеп коруларга кадәр дип әйтәмен, 90 елларга кадәр. Һәм җиңел генә без рус телендә язса да ярый, ләкин милли тематика булса, милләт язмышын кайгыртып язса, милли образлар, милли яшәү рәвеше булса, мордвалар тормышы турында гыйбрәтле вакыйга сурәтләнгән икән, безнеке булып санала дип уйладык ди. 30 еллап вакыт үтте, менә хәзер инде ди, безнең хәзер үз телебездә язучылар 5-6 гына кеше ди. Ягъни мордва әдәбияты нигездә рус телле әдәбият, милли әдәбият турында сүз бара. Гәрчә аның геройлары шул әлеге Эрза яисә Мокша халкының бер вәкилләре булсалар да. Менә шуннан чыккан сорау, без синең белән үзем сорауым дип әйтүем инде. Ягъни бер яктан караганда мин күңелем белән татар теле әдәбиятының үсүен, саклануын һичшиксез телим, чөнки ул телнең сакланышы әйткәнемчә. Икенче яктан мин бүгенге көндә Наил Ишмөхәмәтовнымы, Лилия Газизованымы, яисә тагын шул Альбина Абсәләмовамы, Габдрахман Абсәләмовның оныгы, Рөстәм Кутуй, мәрхүм булса да дип әйтим, Гадел Кутуйның улы бит инде. Аларның әдәбиятын татар әдәбияты түгел дип кырыйга әтерәсем килми. Аларны укып карыйм мин. Раиф Файзуллинның тәрҗемә иткән әсәрләрендәге фикер, карашлар бөтенесе урын алган бит анда. Милли әдипләр бит алар. Милләт турында язалар алар. Шулай да теге төп нәтиҗәм мин барыбер өстенлекле рәвештә татар теле әдәбиятны яклау ягында хәзергә. Заман үзе күрсәтер, без бәлки мәҗбүр булырбыз бу карашлардан, менә шушы мордвалар кебек күпме дәрәҗәдә баш тартырга. Ләкин бүгенге көндә без күрә турып, белә турып, инде кайсы телдә язсаң да язый дип, ярый дип бик җиңел генә юл куябыз икән, безнең үзебезнең шул ассимиляциягә су куйган булабыз, яисә ул процессны тизләтүгә мин дә өлеш керткән булам кебек. Гәрчә әлеге каршылыктан чыгу бик тә кыен. Һәм ике бәхәстәге соравыгыз булса, я бирәсез, я соңра сөйләшербезме, теләсә кушылып та китә аласыз, бик кыска гына булса. Менә бу массачыл әдәбиятка мөнәсәбәтемне белдерим дә, үз соравыма кайтыйм, чөнки вакыт йөгерә. Җәмәгать билгеле әдәбиятта 3 зур төркем яшәп килә. Без аны берсен классик әдәбият дибез, икенчесен беллетристика дибез, өченчесе массачыл әдәбият дибез. Рус телендә дөнья әдәбиятындагы теоретик бүленеш ул. Классика, беллетристика и массовая литература. Классика дигәннән билгеле үз вакытында гына билгеләү кыен, гәрчә шамаларга була. Бары тик алдагы буын гына әсәргә түгел бәяне бирә ала. Бүгенге көндә басылып чыккан романга мин фикеремә әйтергә мөмкин, ләкин бу төп объектив бәя түгел. Алдагы чорда аңа бәя биреләчәк. Габга дигән мисалы, әйтик, 90 еллар башында без нәкъ милли идея чагылыш тапкан әсәрләрне бик яратып дип әйтәм, укыган идек. Кабул иткән идек. Бүген инде аларга караш билгеле бер дәрәҗәдә сүргәнлеген без күрәбез. Ягъни әнә шул рәвешле әдәби әсәргә бәя биргән вакытта алдагы буынга түгел бәя бирә. Икенчесе, бүгенге әдәбиятның бер үзенчәлеге ки, менә бирәктә теге яңа алымнарга нигезләнеп язылган әсәрләрдә классикага хас алым сыйфатлар белән массачыл әдәбият элементлары кушылып киткән. Үрелеп киткәннәр алар хәзер. Тагын иң мөһиме, менә бу массачыл әдәбият дигәнне безне мин үзем һич тә кире какмыйм. Татар язучылары бүген Зифа Кадировна яисә Кемәле Гөлсинә кабул итмиләр. Чын әдәбият түгел булай дип әйтәләр. Мин булай дим. Әгәр дә Зифа Кадирова әсәрләрен укучы яратып укый икән, мин моңа сөйнәм генә.
Чөнки аның әсәрләре беткәннән соң, ул кызым, улым, тагын шундыйрак бер матур әсәр алып кайт әле дип әйтәчәк бит. Без китап укучыларны арттырабыз. Чөнки бу әсәрләрнең эчтәлегендә барыбер әдәп, әхлак сыйфатлары ярылып ята. Ул классик әдәбият булып, бәлки тарихта зур урын алмас, дөнья күрсәтер. Әмма тарих шуны белә. Карагыз әле гади генә мисал. Место встречи изменить нельзя. Массовый әдәбиятның бер үрнәге. Әне кинофильмы кем әйткәндә 30 ел бара, һәм барачак та барачак. Һәр буын яратып караячак. Д'Артаньян кем әле ул? 3 мушкетер, 3 мушкетеры. Д'Артаньянның нәрсәнең идеясе? Яшь егет хатын кызлар белән типтереп йөри, һәм кылычта уйнап типтереп йөри. Битте китте. Бер нәрсә юк, бер караганда. Карагызсызның дөнья әдәбиятында тоткан урыны иң күп санда тираж җыйган әсәрләр арасында. Бөтенебез киносынмы, китабынмы укып, яттан беләбез Д'Артаньян турында. Шуның кебек үк массачыл әдәбиятта кай вакыт бик югары бәя алып, киң кулланышка кирип китергә мөмкин. Инде Зифа Кадировага кирәбез икән. Мин аның 2 китабын укып чыкканым бар. Мин булай дип әйтер идем. Билгеле, аларда укучының кытыгында уйнау. Менә бүгенге көндә укучының күңелендә бүгенге яшәешнең каршылыкларын күрергә теләү зур. Бигрәк тә урта буын хатын-кызларда. Һәм Зифа Кадировада күбрәк урта буын хатын-кызлар укыйлар дип әйтәләр. Бирә алмый, бәлки яшьләр дә укыйдыр. Аннан соң кешенең бер сыйфаты бик ачык күрсәтә ул. Без сезнең белән күрше фатирданың да нәрсә барганын йозак тишегеннән карага яратабыз. Ул бар, синдәге миндәге психология бит инде ул. Автор шушыңа да җавап бирә. Менә гыйбрәтле хәл. Минем күршем инженер иде, эшен югалтты, бомж булып китте. Ул 10 елмы, 5 елдымы бомж булып подвалларда яшәде. Очраклылык рәвештә генә бер кеше белән танышып байып китте. Бәхеткә юл кайдан китабында мисалән шушы вакыйгада сурәтләнә бу гае. Шул хәтеремә төште. Нидә чемодан белән акча тапты һәм башкалар. Аннан соң инде улын табып, әдәпле, әхлаклы яшәешкә килде, үз бәхетен тапты. Ягъни әлеге әсәр дә бер яктан караганда, бәлки ул мин алдыма рус әдәбиятындагы унлаган романны куям икән, һәм романдагы сюжет шарпалышларыннан моннан берсен алып, бәлки талант бирелгән булса, мин дә язып чыга аламдыр. Буны язу үзе бер талант. Бу уңайдан бер кызыклыгына әйбер. Кайсыдыр каналда бара бит әле суд утырышы. Әлеге суд утырышы ул уйлап чыгарылган вакыйгалар. Мансур Гыйлазовның мин әлеге утырышларга сценарийлар язганын да беләм. Һәм анда берсе-берсе кабатламый торган кызыклы хәлләр, көтелмәгән очраклар, шулай булырга мөмкин дигән. Рус сериаллары телевизордан бара торган, НТВдан бара торган. Шушы суд утырышын әдәби әсәр сыйфатына инсценировка ясап, кино итеп төшерелгәннәр. Рәхәтләнеп карыйбыз. Но 5-6 көн элек караганлыгын оныттым. Бүгенгесе миңа кызык. 2 як тикшерүче белән җинаятьче тартышалар миңа кызык. Шуның кебек үк Зифа Кадировада да менә ул түбәнлеккә төште. Аның бишмиз, нәрсә булыр дип йөрүче укучы бар бит, шуңа җавап бирә ул. Аннан соң 40 кына борылыш, очраклылык, тагын бер вакыйга, тагын берсе, ягъни ул мине зигзаг белән сюжет артыннан йөртеп йөртә. Мин нәрсә булып бетер, булар кавышырлармы, булар бергә калырлармы дип укыйм. Теге бала вакытта шулай укыйдык бит, 16 яшьтә. Һәм әсәр ахырында инде хэппи-энд билгеле, бәхетле финал. Алар барсы да дус, тату булып калалар дип әйтим инде. Ягъни тәрбия әдәбияты, татар әдәбиятында мондай әсәрләрнең тулы бер юлын эзләп табырга мөмкин. Дидактик әдәбият дибез. Ул анда үгет нәсихат бирә, гыйбрәт бирә. Син укучы ди ул, сиңа миңа әйтә ул, менә мондый хәлләр булырга мөмкин. Үзеңне, гаиләңне, якындарыңны якла, сакла ди ул. Шул вакытта кабатлап әйтәм, ул әдәбиятка зур яңалык алып килми. Нидер үзенчәлекле гыйбрәтле образ, каразәлеп, это же татарский характер дип әйтә торган берәр образ бар монда. Юк, гади обывательләр алар. Ниндидер милләт язмышын хәл итәрдәй ситуацияләр тудырылмый анда.
үзенчәлекле карасыз аның стилен, бу бит Мәхдиев стиле, аның традициясы дип әйтә торганмы? Һич кенә дә юк. Ягъни ул әгәр дә белгеч буларак бәя бирә башладыңмы, аның шактый гади көндәлек тормыш, гади сөйләмгә нигезләнгән, син ишек алдыннан ишетеп кергән вакыйгаларны әдәби телгә күчергәнлеген күрәсең. Кабатлап әйтәм, мин бу яктан сәнгати планда югары бәяләмәсәм дә, укучысы бар икән, язылсын, язып торсын. Зифа Кадирова алдында ана шундый татар укучысын зия алган өчен мин баш кына иям, рәхмәт кенә әйтәм. Молодец кына дим. Булдыра алсам мин дә языр идем, булдыра алмыйм. Инде әйдәгез сораулар булса биресез, үзебезгә әйләнеп кайтыйк. Мин инде артка кала башладым. Бик кыска гына Мөхәммәд Аби турында башладым да читкә кирип киттем, бер-ике сүз әйтим инде. Билгеле менә Мөхәммәд Мәхдиев иҗаты турында сөйләп барган вакытта bir-ике генә сүз. Менә мин аңа нисбәтле татар әдәбияты, авыл әдәбияты дип кирип киттем мин. Һәм ярты сәгатькә тукталып калдык, читкә киттек. Беләсезме? Аның сыйфатларын менә мин тактага чыгардым. Мисал өчен, бәхилләшү дигәнен укырга туры килсә, иң беренче нәрсә тәлеп итә. Мөхәммәд абый татар авылын менә без белгән, без сагынып искә ала торган татар авылын бик яхшы белә. Һәм ул шушы авыл аша авыл кешеләренең гаҗәеп образларын тудыра. Анда тоташ сюжетлар юк. Менә бер күрше турында язды да бер вакыйга бетте. Икенче күршесе турында яза, тагын бер вакыйга бетте. Ләкин әсәрне, романны укып чыгасың да, һәрберсе теге кичкенә теге тартмашыклар җыелалар да бер бүтән татар сугыштан соңгы татар авылының матур бүтәнлекле образы күз алдыма килеп баса. Кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрнең гаи гадәтилеге, чисталыгы, явызлар да бар, әшәкеләр дә бар, караклар да бар. Һәр авылның үз җүләре булган кебек, үз ниедә бар бит әле тагын, беләсез кем икәнен. Шуның кебек алар турында яза ул рәхәтләнеп. Ләкин булар артында тушы татар авылына булган аның мәхәббәте, татарның татар иткән сыйфатларны ул яклый, саклый һәм тарихта калдыра. Мин аның әсәрләрен укыйм да, каралы минем әтигә нигә шаган булар дип уйлап куям. Миндә бәлки андый сыйфат юктыр инде хәзер. Минем балаларымда инде алар киммәгәннәр. Ягъни аны шуңа күрә дә яшьлеген сагынучы әдип дип атадылар. Ул үзенең яшь вакыты, училищеда укыган еллары, без 41 ел балалары. Анасы сугыштан соңгы еллар, кеше китә, җиры кала, бәхилләшү, торналар төшкән җирдә кебек әсәрләре нәкъ менә шушы сыйфатлары белән кызыклы, гыйбрәтле. Шуңа күрә бит шунысы бар бит әле. Язучы булырга теләгән кеше ул барыбер классиканы укымыйча язучы булып булмый. Мөхәммәд абый әсәрләрен укый икән бүгенге яшь кеше, филологмы ул, гади укучымы ул. Аның күңелендә татар теленең бөтен матурлыгы, җырлыгы, бөтен байлыгы, аһаң дип әйтәбез бит менә. Матур сөйли дип кайбер дикторларны тыңлап торабыз без. Чөнки аларның телендә шушы ниндидер бер аһаң килеп чыга. Теге Коръәнне укыганда, азан әйткәндә яңгырап китә бит, үзгә бер моң дип әйтиммесең. Әнә шуны тоясың, сизәсең кебек аның әсәрләрен укыганда. Бу әле үз чиратында моны аңлаучы да кирәк. Мин куркам, бүгенге укучы мәктәптә бер генә сәгать әдәбият дәресе укып, 2 сәгать тел дәресе укып, Мөхәммәд абый әсәрләрендәге шушы сүзләрнең барысында аңлап күңеленә сеңдерә алыр микән дигән сорау туа. Баштагы сүзем, борчылуымны шуннан башлаган идем мин. Менә шундыйрак әсәрләр шуңа күрә җай мөмкинлек булып укый аласыз икән, яңа бер дөнья ачылачак. Яңа дөнья ачылачак. Инде алдагы авторыбызга бик кыскана тукталам да, кабат икенчесенә менә мин әйткән идем бит әле. Безнең әдәбиятыбызда үзгә модернизм, постмодернизм алымнары белән язылган әсәрләр бар дип. Менә Тәлгать Галиуллинның Сәйяд Сакманов романы турында гына беренче сүз әйтеп китәсем килә иде. Чөнки ул 90-нчы еллар ахырында, 2000-нче еллар башында язылды. Нәрсә белән кызыклы? Иң беренче аны кабул иттеләр ни дип. Бу әсәрнең сюжеты массачыл әдәбият сюжетына нигезләнгән. Менә төрле синтез,
түрлі жанрлар қосылды деп айттым бит әле әдәбиятның бір түрінде. Шуны бір үрнәге деп табам мин аны. Бір яктан ул Казандағы мафияшыл төркемнәр көрәшенә нигезләнә. Аны укучылар әйттеләр инде, бу әсәр кирәк иде. Ахыр чиктә татарның да мафиясы бар икән дип мин горурланып укыдым дип әйтүчеләр булды. Теге әйтәләр бит инде, нидә вакытта законлы караклар грузиннар арасында күп диләр. Воры в законе дигән төшенчә. Грузиннар арасында күп, димәк ул әлеге милләтнең биеклеген дә күрсәтә дип әйтәләр. Мин ул дөньяны белмим, ләкин шулай укыганым бар. Татарның үз законлы караклары бармы? Үз мафиясы бармы? Үз бандитлары бармы? Һәр халыкны булырга тиештер инде ул. Дигән кебек. Әнә шулай уен көлке белән әйтелсә дә, уйландыра торган әйбер, һәм анда нәкъ менә ахыр чиктә Ходай сакласын инде Тукайыбызның үлгән көнендә 15 апрельдә Тукай зиратын кылырга бардык без, Яңа Бистә зиратына. Анда зиратка кергәндә күрәсездер инде иң зур мәйданда 30-40лап дигәндәй 18-25 яшьлек татар егетләренең каберләре. Шушы 80-90 еллардагы әлеге шушы мафиячы төркемнәр сугышында үтерелгән егетләреннән да. Кызганыч, без шаярып куйсак та, аның артында әнә шундый фаҗигаләрдә ятканлыгын беләсең. Татар зиратына кирсәң, шаклар катасың иннән дә. Һәм тагын берсе дип әйтим инде, икенчесе ул шушы язмыш тaqdir кушкан дип әйтимме. Аннан да бигрәк тормыш шартлары, аны кишилекле сыйфатларыннан бигрәк явызлык халәтен алга чыгарган Сәйет Сакманов образына бәйле, аның милләт турында, тормыш турында фәлсәфи уйланулары белән кушылып киткән. Нәкъ менә синтезларның кушылуы ул дип әйтер идем мин аны. Сәйет Сакманов төп герой. Әсәр башында ул милициядә эшли. Аннан соң милициядән гаделлекне яклаганы өчен китергә мәҗбүр итәләр. Кабат эшмәкәр булып эшен башламакчы була, ләкин монда да хаксызлык, гаделсезлек, һәр власть кешеләренең басымына душар булып аннан китә. Аннан соң инде КамАЗлар урлап сата башлый, шулай байып китә һәм әйткәнемчә шушы мафиячы төркемнәргә барып эләгеп, аларның лидерларыннан берсенә әйләнә. Сәйет Сакманов кем ул дигән вакытта соңгы татар әдәбиятында күренә башлаган герой, антигерой. Татар әдәбияты, чиста әдәбият буларак бирәтә партия хакимияте вакытында үрнәк геройны алга чыгарды. Габдрахман Әбсәләмов, Гомәр Бәширов, Рафаил Мустафин, Рафаил Тухфатуллин, Ояз Гилажевларда һәм башкаларда без дистәләгән геройны күрә идек. Оларда әнә шундый анти катма каршы булып сүрәтләнгән геройлар юк иде. Ояз абида кырыс геройлар күп иде, ләкин алар да бу тормышка барыбер тигәсә бу дәрәҗәдә яраклашкан иде. Бу безнең тарафтан кабул ителә алмый торган, инде мафиячы төркем тарафыннан кешеләр үтерүгә барган герой. Ул антигерой. Ләкин антигеройлар булган икән тормышта, аларның язмышын сүрәтләү кызыклы, укыла әсәр. Ул 3 китаптан торган трилогия. Тәүбә, икенчесе Элмәк, өченчесе Төнгө юллар. Әмма әлеге юлга кирип киткән Сәйет Сакманов бик көчле ихтияр көченә ия. Андый эш гамәлне, андый төркемнәрнең җитәкче булу өчен йомшак кеше эшли алмый, шулай бит. Анда тимирдәй нык характер кирәклеген аңлыйсыз. Акыллы, булдыклы, ул күргән хатын-кызлар барса аңа гашыклар, чөнки ул чын мәгънәсендә мәхәббәт сокланырлык ир кеше ул. Шул вакытта ул үтерүче дә. Бу герой кызыклы герой. Без менә каша алмыйбыз, әйткәнебезчә, теге русский сериалларны карыйбыз икән, шундагыларында кайберләренә ошагандыр ул бәлки. Тормыш турында, милләт турында да уйлый ул. Инде әсәрнең ахырында шушы үзе барган юлда киллер тарафыннан атып үтерелә. Чөнки бу көчле геройның бу юлга кирип китүе һәм шунда үзен табарга теләве мөмкин түгел. Үтерү юлы ул кешене барыбер шатлыкка, бәхеткә, башкага да китергә тиеш түгел. Гәрчә тормышта
біз инде аны башкасын да беләбез дип әйтегендә ие. Ләкин автор бу очракта нәкъ шундый итә һәм ул килле тарафыннан үтерелә. Әнә шундый бик тә кызыклы, гыйбрәтле, үзенчәлекле һәм менә мин аның кайбер сыйфатларын гына монда язып куйдым. Әйткәнемчә, укыган булсагыз, бу сыйфатларны әйтеп билгеләп китә алабыз. Менә бу хәзерге әдәбиятның да бер үзенчәлеге. Нәбира Гыймаддинова соңгысы, кабат аннан әз генә драматургия турында сөйләшеп алабыз. Мин драматургияны үзем яратам бик тә. Безнең әйткәнебезчә, мин бик аз сандагы авторларга гына тукталдым. Һәрберсе турында иркенләп сөйләшү мөмкинлеге булыр иде. Хәзерге татар әдәбиятының бер үзенчәлеге прозаның да, аның нәкъ менә шартлы символик һәм шартлы мифологик юнәлешләрдә эш итүе. Әдипләребез еш кына фольклор һәм мифологиягә теләп мөрәҗәгать итәләр. Галимҗан Гыйльмановның Албастылар романы, карагыз, исеме генә үк укыганыгыз булмаса да, Албасты мифик образ һәм автор шушы образ аша кеше күңелендәге ике якны, ак һәм кара якларны ачып бирә. Нәбира Гыймаддинова нәкъ менә шушы шартлы мифологик юнәлештә иң уңышлы эшләгән авторларның берсе. Ул Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты. Монда аның берничә әсәренең исеме генә аталып киткән. Ул безгә, миңа ул Ут чәчәге дигән повесты белән килеп керде күңелемә 89 елда, һәм шуннан соңгы иҗаты барыбызның күз алдында. Бүген инде күп томлык әсәрләр авторы буларак. Аның барсына тукталмастан, менә Сихерче дигән әсәре күпләргә таныш дип уйлыйм мин. Ягъни безнең татар дөньясына килеп кирип, ул бер яктан караганда үз әбиемә таянып, үз әбием яшәеше белән бәйләп сөйләвем ди. Без барыбер бик күпләре без ишетеп укып беләбез. Нәкъ менә шундый карчыклар янына барабыз, эшкертергә барабыз, имтон итергә барабыз. Әдәм саты йомшак бит. Йомшак. Аллаһ Тәгаләгә таянып карыйбыз, аңа да дуга кылабыз. Шул вакытта айрым кешеләрнең сәләте бәлки бардыр дип, сәламәтлекне саклау өчен аларга да барабыз. Һәм Нәбира Гыймаддинова да кеше тормышына үтеп кергән әлеге якны шушы сыйфатта ачып бирә. Ләкин ул аны аша ничек итеп, кеше табигать дөньясының бер кисәге. Табигатьнең икенче ягы бар тагын, ул хайваннар дөньясы белән һәм безнең күзгә күренмәгән параллель дөнья сыйфатын китереп кертә ул. Шуңа күрә аның кайбер геройлары буланга әйләнә. Булан повестында дип әйтәм инде. Инде аның Актырна каргышы дигән повестында нәкъ менә аның героинясы үтерелгән аккош аркасында, авылга килгән давыл, шторм аркасында туздырылган авыл вакытында аның сарасы булам инде юкка да чыга. Әнә шундый серле әйтеп, аңлатып бетереп булмый торган күренешләр бар. Ягъни кеше яшәешенең төрле якларын сурәтләргә омтылу Нәбира Гыймаддинова дигән авторның да һәм әйткәнебезчә реалистик, романтик нигезе булса да, ул аны шушы менә мин алдарак әйткән серлелек белән, мифлар белән бәйләп сурәтләүе белән кызыклы, гыйбрәтле юнәлешне үстерә, байыта. Тулы бер цикл әсәрләр иҗат иткәнлеген күрәбез. Яратып укыла торган актив авторларыбызның берсе дип кенә әйтәсем килә иде. Инде вакытыбыз калган вакытта әйдәгез драматургия турында сөйләшик әле. Билгеле, мин тактага бөтен теләгән әйберләремне чыгармадым, бик аз өлеше генә инде. Бүгенге драматургияне шактый әйбәт белән дип саныйм. Театр белән бәйләнештә дә карарга тырышам, мәкаләләр дә язам. Мин булай дип саныйм. Билгеле, татар драматургиясе эзләнү юлында, әмма менә бүгенге хәлендә минем күңелемдә бераз каршылыклы фикерләр уята. Мин аны драматургия безне поэзия белән прозадага нисбәтле бераз калышып бара кебек тоела. Торгынлыкта түгелме дигән сорауны да куям мин. Һәм моны булай дәлилләргә тырышам. Кабат әсәрләргә тукталып китербез әле. Бердән, кем театр белән яхшы таныш, Нияз Игламовның чыгышын хәтерләсәгез, ул булай дигәндер. Театрлар бик актив рәвештә
сценарийларга мөрәҗәгать итә башладылар. Кайчандыр проза булып язылган әсәрләр сәхнә теленә күчерелеп, сәхнәдән күрсәтелә. Фатих Хөснинең Йөзек кашымы ул, Гаяз Исхакый повестларына бәйле Курчак туемы ул, Аяз Гыйлаҗевның Әтәш менгән читәнгәсеме ул, Яра повестымы ул, Җомга көн кич белән бу әсәрләр буенча, барысы буенча да спектакльләр эшләнде. Һәм бүген дә эшләнеп килгәнлеген күрәбез. Ягъни Нәбира Гыйммәтдинованың яртмасам 5 повесты буга инде сәхнә теленә күчерелде. Без әйткән Зифа Кадированың 2 әсәре, берсе Чаллыда, берсе Әлмәттә куелды. Ягъни сәхнә теленә күчерелеп, спектакль рәвешендә проза әсәрләре тәкъдим ителә башлады. Булай артты, күбәйде. Нәрсә дигән сүз бу? Режиссерлар, драматургларыбызның пьесалары арасыннан үз теләкләренә җавап биргән әсәрләрне табып бетерә алмыйлар бит. Дөрес, драматурглар әйтәләр, режиссерлар безне аңларга теләмиләр, без язабыз, бирәбез, безнең әсәрләрне кабул итмиләр, безнең белән эшләмиләр дип үзләренең дә ниләрен инде каршы фикерләрен әйтәләр. Мин бу бәхәскә кушылып китә алмыйм, әмма факт шушы. Икенчесе, безнең 2000 елның 2003 елдан 2016 елга кадәр 13 ел дәвамында яңа татар пьесасы дигән конкурс үткәрелде. Аның 14 томлыгы басылып чыкты. Әлеге 14 томлык миндә бар. Ышанырсыз дип уйлыйм. Әйе. Аларны укып чыккан бәлки бердән-бер кешедер мин. Барсында теге жюри әгъзаларыннан тыш дип әйтәм инде, алар укып сайлаганнар инде аны төрле елны, ләкин алар да алышынган булсалар, бөтенесен алар да укымады дигән сүз бит әле. Бер кызыклы әйбер. Моны инде драматургларга мин әйтергә бераз куркам. Сойлап алынган, җыентыкка кергән 14 томлыкның якынча 30% әйбәт. Аларның бер 20% сәхнәгә куелып килә. Менә телсез күккеме ул, яисә бәбиме ул, люстрамы ул, мылтыкмы ул, китәм дисең, көтәм синемәле Илгизәниевның кабат гомән Камал театрында, Тинчуринда барган байтак пьесаларның теге премьералар булып соңгы 10 елдагы күбесе дип әйтим инде, әлеге урын алган. Ләкин яртысын менә мин үз режиссер булсам куймас идем. Куя алмыйм мин аны. Бер яктан шүпшарда түгел ул. Проблемасы да бар аның, тотып та алган ул. Ләкин мин аны шишелешен дип әйтимме, сәнгати эшләнешен, сәхнәгә куелышын ничектер күз алмай китә алмыйм. Шул Мансур Гыйлаҗев белән бәхәсләшкәнем хәтеремдә, хәтта экран ашада ул менә безнең пьесаларны алмыйлар дигәч, Мансур, мин әйтәм, менә бир әле, өстәлгә сал, Казан атларында бастырып чыгар. Карагыз, нинди яхшы әсәр, режиссерлар алмыйлар. Нидән чыгармыйсың соң? Чөнки юк синең андый әсәрең дим. Әйе. Казан атларында берәҗикдә басылып чыгып, караза шәп әсәр бит дип әйтә торган әсәр булса, аны режиссер алмыймыны инде. Алла билгеле. Ягъни әнә шул рәвешле миндә билге бер дәрәҗәдә икеләнүле хәләт. Әмма ләкин татар драматургиясенә барган эзләнүләрне күрмәү дөрес булмас иде. 90 еллардан алыйк, сез үзегез театр белән бәйле булган, Ниязда искә алган әсәрләр карагыз сез. Туфан абый Миңнуллинның унлаган әсәре сәхнәгә куелды. Алла бирсә, алдагы буынга да күрсәтеләчәк. Илгизә плюс Вера, Шәҗәрә, Эзләдем бәгърем сине, Ай булмаса йолдыз бараның 70 елларда язылган әсәр. Но Тинчурин театры тагын куйды. Мин инде бу очракта 90 еллардан язылган соңна әсәрләрне күздә тотам әле. Алдагылар Әлдермешне әлмәндәләргә мин тукталмыйм, чөнки алар элегрәк язылдылар. Без сүз барабыз бит соңгы 90 елдан соңгы әсәрләр турында гына. Яисаның Дивана, Мулла, Төш, карагыз сез, Мулласын гына 4 театр куйды. Этнә театры, Башкорт театры, Минзәлә театры һәм Камал театры. Бәхәсләр булып алды. Мулла турында өлгерсәм bir-iki сүз генә әйтеп китермен. Әсәрнең шишелешенә бәйле. Башкача әйтим инде. Мисал өчен, Туфан абый үзе мәрхүм булса да 12 елда иҗаты бар, яши һәм әсәрләре Аллаһка шөкер куелып киләләр. Вакыт сынавын үткән әсәрләр дип саныйм мин аларны.
Бу әсәрләр арасында менә үземнең күңелемә якын булган Шәҗәрәсе, Эзләдем бәгърем сине дигәне, әле аның комедияләре, Мишәлә тормышыннан Йөрәк майы, Керәшеннәр турындагы Гөргөри кияүләре, рәхәтләнеп карый торган комедияләр. Бүген дә карыйбыз, иртәгә дә карарбыз дип уйлыйм мин. Муллага бәйлегенә берничә сүз. Туфан абыйның иң соңгы әсәрләренең берсе ул. 2006 елда язылып, шушы яңа татар пьесасына кертелгән, конкурста призлы урын алган әсәрләрнең берсе. Аның сюжеты, кемдер сәхнәдә күргән булса, гади генә бер авыл эшмәкәре авылда мәчет салган һәм Казаннан мәдрәсә тамамлаган Әсфәндияр дигән бер яшь кенә мулланы алып кайтты. Өйләнмәгән егет дип әйтим инде. Һәм ул авыл кешеләре белән аның каршылыклары. Шулар авыл, автор бер яктан бүгенге татар авылы нинди ул дигән сорауга җавап эзли. Икенче яктан татар халкын иманга ничек китереп була дигән сорауга җавап эзли. Әлеге яшь мулланың авылның карт мулласы белән, авыл яшьләре белән бу авылга читтән кайтып төпләнгән исемен онытып торам, бер кеше белән бәхәсләрендә шушы сорауларга җавап эзләнә. Нәтиҗәсе аны мондыйрак. Автор булай дип әйтәсе килә. Татар авылы үзгәрде. Без моңа кадәр татар авылын татарны яклый, саклый торган урын дип язып сөйләп килдек. Бүген авыл үзгәрде. Бердән әйттек инде, авыл мәктәпләрендә дә русча укытуга күчү бар. Икенчедән, мин үскән вакытта авылда сөйләшү гел татарча булса, бүген хәзер минем балаларым, оныкларым минем белән авылга кайталар да, авыл балаларын русча сөйләшергә өйрәтәләр. Авыл баласының татарча сөйләшүе русчага күчеп бара. Бу әйбер килеп керде. Һәм аннан да бигрәк зур бер вакыт булып алды, эчкечелеккә билегән иде авыл. Хәзер менә минем үзем туган авылымдагы хәлдә шундый ки, эчкечелеккә билегәннәр инде вафат булдылар, ләкин бүгенгеләре үз акылларына килеп, авыл хәзер сакланып калган авыл шактый ныгыды. Читкә китеп эшлиләр. Акчаның кадерен беләләр, хезмәтнең кадерен беләләр. Менә минем туганнарым авылда яшәүчеләр шушылай яшәргә тырышалар. Алла бирсә, менә шушындый авыллар тернәкләнеп китер кебек тоела. Автор фикре бәхәс шушың белән бәйле иде. Әсәрдә әлеге Әсфәндияр яшь мулла ул авыл егетләре төрле начар гамәлләр кылып йөрүче, төрмә тәртипләрендә кертергә теләүче яшьләрнең белән каршылыкка керде. Һәм аларга юл бирмәгәнгә күрә, аларга буйсынмаганга күрә дип әйтәмсең, ахырда аларның башлыгы Илбрус дигән җегет инде Әсфәндиярга мылтыктан ата. Туфан абыйның әсәрендә, пьесада Әсфәндияр исән кала. Больницадан кайтып, аның өенә кайтуы сурәтләнә, ләкин ул инде өйлә намазы вакыты җитте дигәч, әлеге дәваланып кына килгән муллага мәчеткә керергә кирәк булмый, ул укыткан малайларның берсе чынлап та мәчеттә азан әйтә башлый. Намазга чакыра. Әмма Камал театры мулланы үтертте куштырна эчендә инде. Ягъни мулла Әсфәндияр теге җегетләр атканнан соң үлеп калды. Автор, ләкин режиссер мондый юлны тәкъдим итте. Сәхнәгә ул үлгәннән соң сәхнәгә чыкты. Аның укучыларыннан булган яшь малай һәм ул азан әйтә башлады. Кораннан бер аятны укый башлады. Шуның белән мулла үзе үлсә дә, аның эше әрәмгә китмәде. Ул авыл кешеләрендә, яисә авыл малайларында иманга килүне тәрбияләп калдырды дигән фикерне режиссер яклый. Менә бу бәхәскә бәйле туган сорау, мулланы исән калуы, үлемен ничек аңлатуга кайтып кала. Тәнкыйть мәкаләләрендә мондый фикер яңгырады. Барыбер мулланың үтерелүе ул татар авылының андагы тормыш хәленең бик начар булуын күрсәтә түгелме? Димәк, иманга чакыручылар, безнең татар халкы имансызлыкның инде чигенә җитеп аягын салындырып утырган ки, ул хәзер муллаларны үтерә башлады. Теге чырларга әйләнеп кайткан халәттә түгелме? Әгәр дә шул халәттә икән, әле ул орлык кына салган
яшь малайлар гына бу авылны иманлы итә алырмы дигән сорау туа бит. Ягъни сорауга күрсәтелгән вакыйгаларга бәйле фикер алышу дәвам итә. Һәм бер төрле генә җавап табу да кыен. Бик рәхәтләнеп кемдер автор, режиссермы моның белән менә бу фикерне әйтә дип капма-каршы фикерләрне якларга мөмкин. Шулай бит, сез дә шулай дип утырасыздыр инде. Әнә шундый кызыклы, гыйбрәтле. Туфан абыйның тагын бер иң беренче әсәрләре инде ул «Иллюзия плюс Вера» иде. Катлаулы әсәр, каршылыклы әсәр, бер төрле генә бәяләнми торган әсәр. Нәкъ менә ул вакытта катнаш никахлар турында сүз күп булды. Спектакльне караучыларның бер өлеше чыгып китүчеләр дә булды. Икенче яктан, катнаш никах дигән төшенчә тормышыбызга шулкадәр тирән үтеп кирде ки, хәзер инде арамында утырган һәрберебезнең ерак туганымы, якын туганымы, үз гаиләсендәме катнаш никах белән бәйлелек бар. Андыйлар бик сирәктер инде дип әйтим инде. Минем дә племянникларымның берсе дип әйтим инде, мисал өчен рус егетенә кияүгә чыкты, Түбән Камада яши инде ул. Һәм бу сорауга бик җиңел генә бу булай, бу тигеләй дип кырт кисеп бәя бирергә синең дә, минем дә хакымда юк. Монда сүз бара милләтне яклап, саклап калу турында. Бит мөселман дине катнаш никахны ул турысынча кире какмый. Ул бу очракта мөселман диненә күчкән һәр кешенең никахка кергә хакы барлыгын әйтә ул. Ләкин мөселман динен кабул итүе шарт булып тора. Я илаһ иллаллаһу Мөхәммәд Расулуллаһны әйтергә тиеш. Рус кызым ул, рус егетеме никахлашкан очракта. Кыенлыгы, каршылыгы шунда ки, катнаш никах бүгенге шартларда көчле милләт телен өйрәнеп үсә. Шул телне үз теле, ана теле итәдә, татар телендә сөйләшү геометрик прогрессия белән кими бара. Кызганыч ки, Туфан абый әсәрләрендә чыгуга карамастан әйткәнемчә, социологик тикшерүләр бүгенге көндә якынча 40% никахның Казанда катнаш никах булуын язалар. Дөрестерме, юктырмы, ләкин матбугатта чыккан санга ышанмыйча да булмый. Алга таба китәбез икән, Туфан абыйның мин тагын бер генә әсәренә тукталырга телим, Саташу. Карагыз сез, менә бит әдәби әсәрнең кызыклы булуы берничә факторга бәйле. Берсе, аның сине тотып торуы кирәк. Гыйбрәтле тема сайланып, кызыклы вакыйгалар сүрәтләнергә тиеш. Зифа Кадир әсәрләре кызыклы, нәрсә булыр бер сүрәтле укыйсы килә. Кайбер әсәрне кулыңа аласың да, 15-тен укыганнан соң, нәрсәсен бу аңлый алмыйча утырам дип этеп куясың. Баран ди әсәрләрдә, татарчасы да баран, русчасы да бараның. Шуның кебек, ягъни авторның осталыгы кызыклы тема сайлап, вакыйганы оештыра белү бик мөһим әйбер. Ләкин монда биш кына булай дибез без. Менә актуаль тема. Теманың актуаль булмаган тема юк әдәбиятта. Яшьләр мәхәббәте актуаль түгелмени ул? Катнаш никахмы ул? Яисә шул бомжлар темасы актуаль түгелмени? Бөтенсе актуаль булмаган тема юк яшәештә. Ләкин әлеге теманы кызыклы, гыйбрәтле итеп, син һәм мин бу әсәргә, бу темага бәйле уйлануларга, бәхәсләргә, гыйбрәт алуга китерүе авторның осталыгы. Әнә шул рәвешле әйткәнемчә, Саташу, карагыз сез, Туфан абый таба белгән бит. Көтелмәгән хәл, сискәндереп җибәрә торган темаларын таба белә. 25 яшьлек Гүзәл дигән, әле кияүгә чыкмаган кыз, юрист белемле, әтигәнесен судка бирә. Ни өчен сез мине таптыгыз ди. Әгәр дә минем язмышымны, тормышымны мин тиешенчә оештыра алмагач, нигә сез мине таптыгыз дигән судка бирә. Шартлы образ. Беркемдә бүген әтигәнесен ник мине таптыгыз дип судка бирмәс билгеле. Ләкин автор шуның аша, ни өчен бу кыз әнә шундый сәердә, абсурдта булып тоелган һәм үз ата-анасына шундый мөнәсәбәттә булган, буының формулашып үсүенә килгән икән, кем, нәрсә гаепле? Моның нигезе чыганагы кайда дигән сорауга бит эзләтә.
Әтиенсі ғайыплемі? Бұл қыз өзі ғайыплемі? Қойсан формулашқан, һәм ул аны шынлап тұру сутқа бергенме? Аның артында нәрсе ята? Деген сұрауларға келіп шыға. Шул рәвешле автор нәқ менә күчеш чоры вакыйгаларына мөрәҗәгать итеп, социалистик идеология, аннан күчеш чоры ата улны кызны белми торган вакыт булып алды бит 90-нчы елларда. Без менә өлкәннәрәкләр беләбез шулай бит. Бик авыр вакыт иде. Хезмәт хаклары да түләнмәгән һәм гомумән бутлашык вакыт иде. Ахырда автор булай дип әйтә. Бу кыз үзенең хатасын аңлый, әти-әнисе автомобиль авариясында вафат булганнан соң гына. Ул әбисе янына килә. Әбисе инде дугада билгеле. Һәм әбисе янына килеп, аның алдына егыла. Ул үзенең хатасын аңлауга килә дип әйтәм инде. Менә саташу бу очракта ул бер яктан анда әле бик кызыклы, гыйбрәтле саташкан әби образы бар. Шушы саташкан әби образы, тормышта саташкан кешеләр бар бит инде. Шушы саташкан кеше чын саташкан образ белән әлеге гүзәлнең әтиенсен сутка биргән кызның ике образны капма каршылыкта биреп, бәйләнештә биреп үстерә дә, җәмгыятебез дә саташкан бит безнең дигән фикергә сине мине укучыны дип әйтим инде китерә торган шундый кызыклы, гыйбрәтле әсәр тугандыгын гына әйтәсем килә иде. Драматургиядә барган эзләнүләр арасында чынлап та үзенчәлекле, нәкъ менә мин әйткән прозага хас булган шартлы мифологик алымнарга мөрәҗәгать итеп язган авторларның берсе Мансур Гыйлаҗев. Кичә һәм бүген Камал театрында аның Исәнме сез дип аталган премьерасы бар, 3 көн иртәгә дә була әле. Менә мин аны инде 3нче көн карадым. Журналистлар өчен күрсәткәндә, Алла берсә бүген кичмән саат 6-га тагын барам әле. Хәләҗифәтем белән бергә. Сорауның куелышы «Живы ли вы?» дигән мәгънәдә ул. Ягъни исәнләшүнең бу очракта шушы ягы исәнме әле сез? Һәм исән сүзнең тирән мәгънәсе бу тормышта син ничек яшисең? Үзеңне генә кайгыртып, тәмле ашау, йомшакта йоклау гынамы синең кайгың? Әллә инде әйләнә тирә якыннарың, туганнарың, бер туганнарың турында да, аларның язмышы да бер язмыш, бер гаилә, нәсел язмышы турында да кайгыртасыңмы син дигән сорауларга килүе турындарак. Кызыклы, гыйбрәтле, Мансур Гыйлаҗевча дип әйтим инде. Аның башлангычы Бишура белән бәйле. Дөрес, Мансурның мин үзем иң беренче күргән әсәрем Чыңгыз Айтматовның Плаха дигән романы буенча ул ахыр заман дигән әсәр куйган иде. 89-да караган идем мин аны күптән инде, менә 30 еллар элек икән. Шул вакытта тапкан идем бу авторны. Шуннан соң аның Бишурасы дөнья күрде. Кызыклы, гыйбрәтле, нәрсә белән бер генә сүз әйтсәм. Карагыз, мифик образны әсәрнең үзәгенә куя. Карт, Аксак дип бирә аны автор, исеме юк, ягъни ул гомумиләштерелгән образ. Узак еллар яшәгәннән соң үзенең Бишурасын күрә. Бишура бирелә ул, шушы ул төрле сифатта бирелә Бишура образы. Ләкин ул авторны йортны нигезнең сакчысы буларак аша аны. Һәм шушы Бишура белән параллель дөньяда сөйләшеп яши башлый. Хатыны Бишураны күрми. Чөнки реаль дөньяда Аксак белән ире белән әңгәмә кора. Ашадыңмы, иштеңме һәм башкалар. Менә хәзер балаларыбыз кайта, оныкларыбыз кайта дип. Параллель дөньяда әлегә Аксак карт Бишура белән очраша. Әнә шул рәвешле Бишура ул ике сифатны ала. Бер яктан ул бу кешенең күңелендәге ак һәм кара көрәше. Чөнки әсәр дәвамында аның Бишурасы кара җаннар белән тартыш алып бара, көрәш алып бара. Икенче яктан ул Бишура җәмгыятебезгә үтеп кергән шушы ямсыз, кишилексез сыйфат күренешләренең дә бер чагылышы. Шуңа бәйле рәвештә ул күп төрле символлар, детальләр аша кешенең үз Бишурасын табуы һәм югалтуы дигән сорауга җавап эзли. Әсәр ахырында Аксак үзенең Бишурасын тагын югалта. Һәм аның күңелендә
киләчәккә өмет, ышаныч юкка чыга. Ләкин күршесе керә, мин ди бишурамны күрдем ди. Әнә шул рәвешле Мансур Гыйлаҗевның бөтен әсәрләренә, бөтен стиленә хас бер әйбер, кеше яшәеше, тормышыбыз ул кеше күңелендәге өмет, ышаныч хисенең саклануы белән бәйле. Син үзеңнең күңелеңдә өмет, ышанычны саклап, шуңа тугры калып яшисең икән, син үз тормышыңны кыра аласың. Ә инде башкача булса, син әйткәнчә үзеңнең бишураңны югалтасың. Кемнеңдә караганы булса, аның баскетболист дигән әсәре бар иде. Марсель Сәлимҗановның Камал театрында куйган соңгы әсәре инде ул. Баскетболистта да шул Сократ дигән сәер исемдәге кеше хыял өмет белән яши һәм үз тирәсенә якыннарын, авыл кешеләрен җыя туплый. Ягъни өмет хисе аны әлеге сазлык уртасында утырган балчыклы авылында да тормыш барлыгын, аны бүгенгесе һәм киләчәге барлыгы дигән, бар дигән өметкә, фикергә, идеяга безне китерә. Драматургларыбызның эзләнүләре арасында кызыклы, үзенчәлекле автор булып, мин басып кына алам, хәзер буларның бөтенесенә инде туктала да алмам дип уйлыйм. Булып Зөлфәт Хаким тора. Менә Зөлфәт Хаким бүгенге театрны Туфан абыйдан соң әйдәп баручы авторларыбызның берсе булып калды. Иң күп куелучы авторлар кем дип сорасагыз, экранда чыккан кайбер исемнәрне күрәсез инде сез. Мин беренче булып әйтер идем Зөлфәт Хакимне, аннары Илгиз Зәйниевны. Аннан соң инде башка хәзерге урта буын авторлар китә. Алар арасында кемнәр бар дисәк, экранга чыкты кайберләре, менә монда да беренчесе бар. Буларның инде барысы да, караза, булар барысы да вафат булган икән. Туфан абый 12-дә үлде, Фәнис абый Яруллин шулай 12-дә үлде кебек, Илдар Юзиев әзгенә алдарак, Гафур Каимов 18-нче елның җәй көне вафат булды. Арчада театр сәхнәсендә үлде. Ул егет, бәлки ишеткәнегездер, спектакль куйган вакытта егылып төшеп, драматургыбыз, режиссерыбыз шулай вафат булды. 59 яшьлек егет иде, талантлы драматург, режиссер иде Гафур Каимов. Кызганыч, ул да вафат булды. Яшь килеш дип әйтим инде. Данил Салихов, нечте беләсездер бәлки, бүгенге көндә Ялыша Советы берлеге идарәсе җитәкчесе, драматург. Камал театрында куелганы юк, ләкин калган бүтән татар театрларында әсәрләре бара. Үзешчәннәр бик күп куяны, комедияләре бик күп, шуңа куерга җиңелрәк дип әйтәмсең инде, яратып куялар. Хәбир Ибраһим, аны бәлки Ялгыз тәкәрлек дигән кинофильмында беләсездер, спектакльдә бар, әсәрләре бар. Кызык, Парлы ялгыз һәм башкаларны әйтә алабыз. Менә Гафур Каимов мәрхүм булды инде. Рәдиф Сәгъди дигән аның бик уңышлы әсәрләре арасында Сынган беләзек дигәне Тинчурин театрында барды. Кабат аның Бакча сарай, Фонтаны дигән, Бакча сарай гөлләре дигән әсәре, Кырым татарлары тормышы турында кызыклы гына әсәре, Сулу, Аппак сулу дигән балалар өчен пьесасы бик кызыклы, әйбәт әсәр буларак бәя алган иде. Кабат менә хәзер яшьләр арасында Сөмбел Гафарова килде. Аның Килмешәк дигәне Камал театрында барды. Чит илләрдә 2 Хытайда куелып күрсәтелде. Тагын кайдадыр күрсәтеләчәк бәгәле. Аннан соң Рүзәл Мөхәммәтшин дигән яшь автор, әле 30 яшьлек кенә егет, инде актив куела башлады. Айрым алганда Курчак театрында аның 2-3 әсәрен мине онык белән барып карарга туры килгән иде. Йолдыз Миннуллина шагыйрә буларак танылу алды инде ул яшь авторларыбыздан, ул хәзер драматургиягә килгән яшь авторлардан. Дөрес, сан ягыннан драматургларыбыз, синапта мин бер 15-20 кешене хәзер шактый иркен санап чыга алам. Менә Зиннур Хөснияр яшьләр театрында аның наркомания турындагы ут чәчәге дигән спектакль куелды әле быел гына, бу сезонда гына, шулай ук уңышлы гына бәя алган әсәрләрдән дип әйтәсем килә иде. Инде Зөлфәт Хаким турында әйтә башлаган идем. Зөлфәт Хакимның әсәрләре күп санлы, сезгә китап буларак, пьеса буларакмы,
театрлар ашамы бәлки кайберләре таныштыр. Менә аларның исемнәре: Кишер басуы, Су төбендә сөйгәнем, Мылтык, Телсез күке, Тукай бүләгенә лаек булган соңгы 10 елда бердән-бер драматург Телсез күкесе, шуңа тукталып та китербез әле. Аннан соң менә соңгы вакытларда Камал театрында аның даруы куелган иде. Ул кызыклыгына менә бүгенге тормышыбызга нигезләнгән автор вакыйгаларны үз иченә алган. Аның уңыш әсәрләреннән берсе Гасыр моңы. Легион дигән әсәре бик югары бәя алды. Бит дип аталган пьесасы рус театрларында да куелды. Чөнки дөрес ул бәлки нигә бәйледер, авторны оныттым, рус телендә русский характер дигән бер хикәя бар. Хәтерегездә микән, анда сугыш вакытында танкта янган бер геройның туган ягына кайтуы, йөзе бите танырлык түгел инде. Менә шундый хәлдә аның үзен табуы турында ул. Авторны оныттым, кайдашандыр яшь вакытта укыган идем инде, әйе. Шуңа ошаган. Бу бик тә нәкъ шуның турында. Бер төркем яшьләр, бер егет инде берсе армиягә китергә тиеш булса да, ул абысы военкоматта эшли, шуның ярдәмендә ялгыз әнисе белән генә яшәүче бер егетне документларын үзенеке урынына куйдырып, ялганлык белән дип әйтим инде, аның армиягә китүенә ирешә, һәм ул Афганга барып чыга да, Афганга бугай шул, чеченме, афганмы? Сугыш белән бәйле, афган кебек. Китә, шунда яралана, үлде дигән хәбәре килә, ләкин ул үзе исән кала һәм кайта. Бит ахыр чиктә менә шушы танырлыкта булмаган бите белән ул үзен оныткан, аны түбәнсеткән әлеге дусларының чын йөзен ача. Аның янган көйгән бите әйткәнчә символга әйләнә һәм шушы битсез, ягъни кешелексез кешеләрнең чын йөзен, чын битләрен ачуга килә. Шактый таныш тема әйткәнемчә, ләкин сәхнәгә куелышы, тамашачыга тәкъдим ителү ягыннан матур гына яңгыраш алган иде. Бөтенесенә тукталмастан, әйдәгез, нигә Телсез күке. Чынлап та Телсез күке, мин әле тукталырга теләгәнем тагын бер менә үзенчәлекле әсәр буларак әйткән идем бит әле. Постмодернизм алымнары белән нигезләнеп язылган әсәрләр арасында аның Шайтан куентыгы дигән әсәре бар. Зөлфәт Хәкимнең Шайтан куентыгы. Шайтан куентыгы символ, ул бер яктан караганда елганың шоңгыллы урыны, һәм аны Шайтан куентыгы дип йөртәләр. Икенче яктан ул Шайтан куентыгы тормышта һәр кешене саклап тора торган кыенлыклар, авырлыклар. Без аларны ничек үтеп чыга алабыз дигән сорауга җавап эзлим. Сюжетта бик тә кызыклы, гыйбрәтле. Фәнзилә белән Разим дигән егет бергә үсәләр. Әтиләре икесе бергә шушы Шайтан куентыгында елганың тирән урынында батып үлгән булалар. Һәм булар бергә үсәләр дә, әлеге кыз Фәнзилә мин авылда яшәмим дип шәһәргә китеп бара. Анда инде аны аллы-гөлле шәһәр тормышы үзенә җәлеп итә. Ул Илгиз исемле бер егет белән таныша һәм аның кочагына кирип, әлеге Шайтан куентыгына эләгә. Авылга кайта, инде шушы егете белән авылдагы егет Разим аны кабул итә алмый, ахыр чиктә аның инде башка егет белән йөрүен дип әйтимме, ачуы килеп, Шайтан алсын дип әйтә. Һәм бу кыз әнә шул рәвешле Шайтан дөньясына, шушы башка рәхәт тормыш, җиңел тормыш дөньясына кирип китә. Әмма икенче бер вакыт кайтканнан соң ул егеткә әйтә, Шайтан алсын ди. Һәм бу егет аракы зәхмәтенә кирип китә. Икесен дә Шайтан алды булып чыга. Үзенчәлеге шунда ки, алар икесе дә параллель дөнья белән, параллель дөнья күренешләре белән үрелеп баралар. Шайтан алды дигәннән соң кызның Илгиз Шайтан белән мәхәббәт уеннары сурәт күрсәтелә арткы планда. Инде кыз Шайтан алды дигәс, бу егетнең Шайтан Илгизә белән мәхәббәт уеннары күрсәтелә.
Әнә шул рәвешле, ләкин ул реаль тормышта түгел, параллель дөньяда, шайтан дөньясында кебек. Аңлашыла инде бу аларның үз күңелләрендә яхшылык һәм явызлыкның көрәше. Ягъни шайтанны як алга чыга икән, безнең күңелебез төшә, без аракы зәхмәтенә биреләбез, яисә кемдер фахишәлек юлына кирип китә һәм башкалар. Шуны автор шайтан төшенчәсенә бәйле ике дөнья сурәте рәвешендә бирә. Ахырда кыз да, егет тә шушы шайтан котыртуыннан котыла алмыйлар. Әтиләре кебек үк икесе дә елгага бергә сикереп үз-үзләрен үтерәләр. Бер караганда татар дөньясы өчен сәер, әйткәнчә суицид, шуңа күрә ул сәхнәгә куелмады. Әмма пьеса буларак басылып чыкты, китапларында да бар. Икенче яктан автор, күрәсез, кеше яшәешенең аңлатып бетереп булмый торган, шушы аң төпкеле белән бәйле булган якларын аңларга тырыша. Көчле психологизм әсәрне укыганда тетрәнүләр белән укысаң, уйланасың. Әйткәнчә, кем ничек кабул иткәндер, әмма мин менә уйланырга этәрү ягыннан кешене шиметеп, әйтәләр бит әле, кешене йокыдан уяту өчен кайвакыт шиметү кирәк. Менә әдәбиятта шушы шиметүне күрдем мин аның аша. Әлеге әсәр ул син бөтен әйбергә җиңел генә караган бирәктә яшүсмерләргә тәэсир итәдер кебек. Аларны шиметеп, йокыларыннан уятадыр. Гел көлеп, елмаеп кына йөрмә, тормыш каршылыклары очраса, син аларны үтеп чыгырга әзерме? Бик тиз генә елап, әни янына кайтмысыңмы? Яисә аракы, наркомания, фахиша кебек зәхмәтләргә бирелмәссеңме? Дигән сорауларны кую ягыннан кызыклы. Һәм әйттем инде, аның Тукай бүләгенә лаек булган әсәрләрне Телсез күккә кызыклы, гыйбрәтле, сәхнәдә ул 5-6 ел уңышлы барган әсәрләрдән. Нәсәсе белән үзенчәлекле. Берсе автор Зариф исемле егетнең яшәешенә нисбәтле әлеге Телсез күкне куллана мондыйрак сюжет бирелә. 39-40 еллар тирәсе авылда урманчы, лесник булып эшли торган егет армиягә алалар, ул фин сугышына эләгә. Һәм шунда фин сугышы вакытында иптәшләреннән алашып кала да, татарча җырлый башлый. Бу вакытта бер фин солдаты агач башында утыра, кукушка, снайпер инде, аларны шулай батаганнар. Отам дигәндә генә татарча җыр ишетә. Теге фин солдаты кайчандыр әтиләре Финляндиягә күчеп киткән татар егете Зиятдин икән. Килеп, аны кулга ала, үтермәде бит инде. Әйдә ди, мин сине үзебезгә алып кайтам, Финляндиягә, фин ягына алып чыгам ди. Ләкин Зариф риза булмый, юк ди, мин нишләп мин ди туган илмә хыянәт итмим ди. Әнә шулай итеп бәхәсләшеп торган вакытта буларны совет солдатлары чолгап алалар һәм икесендә әсир итеп, душманнар итеп дип әйтим мин дә кулга алалар. Шундый хәл була ки, сугыш вакыты бит, блиндажлары шартлый, буларның икесендә качу мөмкинлеге була. Ләкин Зиятдин туган ягына качырга тырышып карый, Зариф үз ягында кала. Ләкин белә, соңыннан күпме вакыт үткәннән соң күрә, барын аңларга тырыша әсәр дәвамында. Әсәр ахырында инде Зиятдин үлгән була, аның кызы атасының васиятен үтәп, Зарифны эзләп Финляндиядән Татарстанның бер авылына кунакка килә. Һәм шунда ук теге Зимин офицер да килә Зариф янына. Әсәр инде аларның әңгәмәләре белән тамамлана. Һәм автор шушы вакыйгалар аша бөтенсен сөйләп бетереп мөмкин түгел. Шундыйрак кызыклы, гыйбрәтле сорауга җавап эзли. Татарны яклап саклап калган әйбер ул милли үз аң. Менә җыр ди, татар җырын мылтык атмый. Татар җырына атып булмый. Снайпер, кукушка, күке татар җырына ата алмады. Татар җырын бер нәрсә үтерә алмый. Һәм без милләтебезне яклау, саклау юлында тел, моң ул бер зур таяныч булып тора ала. Шуның аша исә без менталь сыйфатларыбызга, бер-беребезгә кишилекле мөнәсәбәткә һәм бер-беребезне яклаучы, саклаучы булып
бердәмләшеп, күмәкләшеп яшәргә, омтылырга тиешбез дигән фикер идеяга китерә. Әсәр ахырында инде Зарифның оныгы белән Зияддинның оныгы, берсе кыз, берсе егет, аларның дуслашып, алар арасында мәхәббәт хисе туу, әсәрнең инде әнә шундый матур дип әйтимме, бер финалы, логик нәтиҗәсе булып торганлыгын аңлау кыен түгел. Кызыклы, гыйбрәтле әсәр, әйткәнемчә, авторга, төп рольне башкарган Рамил Тухфатуллинга һәм тагын кемгәдер, рәссамгамысың, Скомороховка булды ахыр, рәссамга булды бугай, Тукай бүләге бирелгән иде, якынча бер 10 еллар элек дип әйтәсем килә инде. Әнә шул рәвешле мин инде үзем монда булганнарның бөтенсенә туктамыйм, буларның кызганыч ки һәрбисенә аерым тукталу мөмкин булыр иде. Кызыклы гыйбрәтле әсәрләр барысы да күз алдында. Менә Фәнис абый Яруллинга бер-ике сүз әйтеп китимме? Фәнис абый Яруллинны мәрхүм монда тагын нәрсәләр бар. Менә монда мин әйткән модернистик аламларның җирләшүе әйткән идем инде. Карагыз, Рус һәм Европа әдәбиятларында урын алган явызлык театры, менә Алла каргаган йорт. Укыган, караган кеше булмаса, вакыйга психбольницада бара. Һәм шушы психбольницада кешеләрнең үзара мөнәсәбәтләре Алла каргаган йорт бит инде ул. Гаҗәеп кызыклы, гыйбрәтле, сискәндереп җибәрә торган вакыйгаларда. Үзенчәлеге шунда ки, татар әдәбиятында әлеге психбольница безнең җәмгыятькә метафора булып килә. Һәм шушы вакыйга урын алган 3 әсәр язылды. Фәүзия Бәйрәмованың вакыйга юләрләр йортында бара, Зөлфәт Хакимның юләрләр йорты, аныкы юләр түгел, җ белән юләрләр йорты әсәре, трагикомедиясе, һәм менә Данил Салиховның Алла каргаган йорт. Әлеге 3 әсәр юләрләр йорты кысалары метафора булып килә безнең җәмгыятькә. Андагы юләрләрнең әңгәмә бәхәсе, карагыз әле, тормышыбызда да шул бит дип, сине мине сискәндереп уянырга мәҗбүр итә. Күлке театры, әлепле артистлары, Кылыкиран балдагы Есеп Пуля, Данил Салиховның Пулясы, бик тә кызыклы сюжет. Гапга дигәнә бер бай, төрле юллар белән алдап-юлдап инде 3-4 катлы коттедж салган. Ләкин бит укый гәҗиттән хәбәр. Шундый бер байны атып үтергәннәр. Һәм үчиткән кебек конверт килеп төшә. Конверт içində пуля. Бу инде үзенә аталган пуля дип уйлый, чөнки ул бит урлап җыйган акчага салынган йорт. Куркып яши башлый. Һәм аның куркып яшәве шуңа килә ки, ахыр чиктә инде ул җүләрләнеп, җүләрләр йортына эләгә. Пуляны конверт içенә салып җибәрүче була аның үз хатыны. Чөнки аның үз хатыны Гөлсем исемле герой үзе Әсләф, шулай хәтеремдә калган. Яшь вакытта ул аны 16-17 яшьтәме көчләгән була. Аннан соң инде үзенә мәҗбүр итеп кияүгә чыгырга мәҗбүр итә һәм гомере буе итле мәсьәле дигәндә гомер кичерәләр һәм ул иреннән әнә шулай конверт içенә пуля салып үч ала. Әнә шундый кызыклы да гыйбрәтле вакыйгалар, комедия. Үз шәүләсеннән үзе куркып яшәү дип әйтим инде. Абсурд театры, баскетболист, ни өчен абсурд театры элементлары иде? Чөнки анда кем караган була, әйтеп киткән иде бер-ике сүз. Менә анда әлеге Сакара исемле герой, кичкенә татар авылында, ул мин дөнья күләм беренчелеккә чыгу өчен баскетбол командасы җыям һәм ярышларга катнашам дигән хыял белән йөри. Шушы хыял аның янына бер төркем кешеләрне берләштерә. Аларда яшәргә өмет туа. Дөрес, алар ышып китә алмыйлар, бара алмыйлар. Ләкин аларның һава шартлары шартлаганнан соң да ул яңа әйбер уйлап таба. Мин үзебезнең авыл кешеләреннән хор оештырам һәм атаклы Ла Скала сәхнәсеннән җыр башкарачакбыз ди. Булар инде абсурд була алмаган әйбер. Шулай бит, беркем ышанмый торган. Ләкин әлеге абсурд күренешләр аша автор тормышта була алган синем һәм минем яшәешем хыял дөньясына нисбәтле өмет, ышаныч яшәсен дигән фикергә китерә дидем мин. Нәкъ шушыңан бәйле авылда
инде бер хатынның балага узуы, кешеләрнең күңелендә өмет, ышаныч хисләре туу турында фикерләр әйтелә. Слайдларны күрсәтеп бетерәм дә, тәмамларга да вакыт җитәме? Бу комедия жанры, карагыз сез, һәр төрле жанр турында сөйләргә мөмкин булыр иде. Трагедия жанрына бәйле кызыклы әсәрләр дөнья күргән икән. Ризван Хамид, Хан кызы трагедиясе, Юнус Сафиуллин, Идигәй трагедиясе әйбәт әсәрләрдән. Мәдинә Маликова, Сөембикә трагедия. Күп түгел, ләкин трагедияләр язылды. Драма жанры бик күп инде. Мин аның үрнәкләренә мисаллар китермәдем. Карагыз сез, менә комедиягә генә карасак та, драма белән комедияның, карагыз нинди жанр формалары. İçtimai komediya, satirik, muzikal komediya. Bularның күбесе театрларда уңыш белән барган әсәрләр, инде барлыгын белү, эзләнүләрнең дәвам итүенә минем әйтәсем килә иде. Башлаган идем сүземне драматургиядә каршылыклы караш мөнәсәбәтем өстенлек итә бүгенге көндә дип, ләкин әйткәнемчә татар театрлары яшәп эшләп килә. 13 татар театрыбызда матур гына эшлиләр, репертуарлары әйбәт, кызыклы, бай. Ахыр чиктә әсәрләребез язылып тора. Менә бу көннәрдә инде премьераларыбыз булып тора икән. Димәк, әле татар театры яши, аңа инде таяныч нигез булып драматургия тора. Гомумән алганда, менә бу театр белән драматургия бер-берсенә тыгыз бәйле. Мин болай дип нәтиҗә ясар гына идем. Менә татар халкының бүгенгечә һәм киләчәге турында уйланганда, әдәбиятның урыны мин үзем югары бәялим. Һәм бер кызыклы фикер бик арган булсагыз да, болай дип әйтәләр, менә әдәбият укучылар эз. Ләкин беләсезме, менә югары сәнгать төре буларак опера һәм балет бар. Аны Казаннан ничә процент кешесе карый? 1-2. Шуңа карамастан, опера һәм балет сәнгатенең җәмгыятькә йогынтысы һәрвакыт югары булып калган. Рәсәйдә булсын, бөтен дөньяда булсын. Нәкъ менә дөнья күләм опера һәм балет осталарын бик югары күтәрәләр, шулай бит. Ишетеп укып беләбез. Шуның кебек мин болай саныйм. Әдәбият укучыларының саны бәлки кимер. Толстойлар вакытында Толстой әсәрләрен рус крестьян укыганмысың? Укымаган. Рус крестьян укый яза белмәгән күбесе аның. Халыкның 80% авылда яшәгән. Ничә процент кеше укыган аны Толстой әсәрләрен. Ләкин аның җәмгыятькә йогынтысы бик югары калган. Чөнки югары дәрәҗәдәге җәмгыять, высший свет укыган аны, белгән аны, җәмгыятькә йогынтысы зур булган аның. Шуның кебек мин болай дим. Әдәбиятны яратучылар бар. Ходай Тәгалә кешегә сәләтне биргән икән, ул язмыша булдыра алмый. Язучы бар икән, аның укучысы да табыла. Шуңа күрә мин укучы саны кимеде бүген. Кимесә дә син һәм мин әдәбиятка осына якынаябыз икән. Татар җырын тыңлыйбыз икән, аның сүзе бит әдәбият. Шагыйрь язган шигырьдән бит инде җыр оешкан. Спектакльләр карыйбыз икән, аның нигезе бит әдәбият, прозамы ул, драматургиямы ул. Димәк, әдәбият яши бар. Һәм мин үзем аша, мин сезгә сөйләдем. Хатыныма, балаларыма сөйлим. Алар минем фикерләрне тагын 10 кешегә җиткерәләр икән. Сәнгатьнең җәмгыятькә йогынтысы әнә шул рәвешле барып тарала ул. Минем яннан кеше Әлмәндәрнең, Әлдермештә Әлмәндәрдәге Әлмәннәрдән сиди, минем яннан кеше ди көлеп елмаеп китсен. Башка җиргә баргач, күңелендә аның өмет, ышаныч тусын. Ник яшәгәнен белеп, яшәү мәгънәсен табып яшәсен ди. Ахыр чиктә без шуны өчен эшлибез, яшибез. Минем сөйләгәннәрдән сезнең күңелегезгә әдәбият турында моның кадәр генә бер җылылык, нәрсәдер аңлау, тоемлап кирип калган икән. Димәк, максатыбызга ирештек. Рәхмәт һәм сау булыгыз. Мин сезгә сорау бирергә вакыт калдырмадым, башламагыз инде. Үзем сөйләдем. Бармы? Рәхмәт, мин ашыкмыйм. Җавап бирдегез, менә бу Twitter заманы бит, кыскалар, менә шуңа күрә бу узын әсәрләрнең киләчәге бармы? Килешәм. Мин болай әйтер идем мин. Менә җәмәгать бүгенге көндә мәзәктән башлыймсың, студентлар мәзәге бар бит. Бу Толстой туйдырды инде дип әйтә бер студент. Ничек дигәч, укып чыктым әле 4 томлыкны, 1000 бит. Юк инде, ат ксерекл дип әйтә ди. Ягъни ксерекс ясаган туйган.
1000 битне инде укып чыга алмый да чыга алмый. Шуның кебек шаярып әйтсәк, бүгенге көндә инде 1000 битле романнар языла алмый. Бүген хәзер 50-60 битле әсәр, элек без аны повесть дип йөрсәк, бүген кыска роман дипме, яисә роман дипме йөртелә. Кыскалык бәхәссез, син хаклы, акрынлап кыскалыкка бара. Ул язучан таләп итә осталыкны, кыска фикерне кыска аралыкка сыйдырып бетерү кыен әйбер. Краткость сестра таланты килешәме. Шуңа күрә алга таба дим мин, зур романнар язылмас, ләкин хикәя, повесть кысасында. Шуңа күрә Иде журналы менә Баян дигән жанр уйлап тапты һәм баяннар, баян бирәләр алар. Кыска повесть дип әйтик инде. Менә шулар бик активлашып китер кебек тоела миңа. Әйе. Монда да үзегездә фәркиятларда куялар, монда прозаны әсәрлән драматургияның гомумән киләчәге бармы? Кирәкме гомумән? Чөнки монда әйбәт проза булса, әйбәт сценарий созатаган театрлар куялар уже. Ник кирәк ул гомумән? Мин булай дип саныйм аны. Әйе, миңа калганда алар тигезләшер кебек тоела. Хәзер драматурглар шушыны аңлап, тойымлап дип әйтим инде. Күрәсең, бүгенге көндә классик драматургия жанрлары формасына утырту театр таләпләренә ярап бетми. Билгеле бер үзгәреш соралардыр кебек. Чынлап та бүген барысы да Галиәсгар Камал, Кәрим Тинчурин кебек шу классик традициядә генә язса, бәлки кабул итүгә кыен да булыр иде. Яңа формалар кертелү. Бу яңа форма кертү, мин булай билим аны. Татар театры, татарның бер үзенчәлеге бит, без тамаша яратабыз. Без тамаша яратабыз, татарда бар ул. Авылларда тамашалар оештыралар, хәзер иштеп укып беләбез шулай бит. Шуңа күрә татар театры сакланып калыр дим мин. Икенче яктан татар театры ул мәгариф белән бергә татарны татар итеп саклый торган бер багана. Театрыбызда әдәпле сүз, татарча сөйләм, әдәп, әхлак бөтенесе саклана икән. Хәтта татарча белмәгән кеше дә тигендә барып, наушник белән генә булса да театрда булып кайта икән. Миңа калганда ул икенче юлы инде театрга бару теләге туачак дип уйлыйм мин. Инде әсәрләрне язылуга килгән вакытта барлы язылыр дим. Ник дигәндә, гәрчә әйтәләр аны, бүгенге көндә инде режиссерлар, менә Рәдиф үзләре дә алар сценарий төзеп, спектакльләр оештыралар. Ләкин миңа калганда барыбер билгеле бер сюжетка нигезләнгән әсәргә таяну кирәктер кебек. Туфа Миннуллинның мондай сүзләре бар. Яхшы пьесадан начар спектакль куйганнарын күргәнем бар. Гадәти әйбер, шулай ул режиссер осталыгыннан, артистар осталыгыннан тора. Ләкин ди, начар пьесадан яхшы спектакль куеп булмый бит. Шуңа күрә яхшы пьеса язылу таләп ул. Әгәр дә мин драматург дип саный икән язучы, сәхнәгә чыгасы килә икән, ул барыбер бүгенге көн таләбенә, укучы, тамашачы таләбенә, режиссер таләбенә, театр таләбенә азмы-күпме яраклашып, үзенең әсәрен тәкъдим итәргә тиеш. Ахыр чиктә проза әсәре язып, аннан сценарий ясап куя алалар икән. Нигә ул шушы проза әсәрен башта ук пьеса итеп язмаска? Бәлки шул прозаик драматургиягә килер. Һәм башта ук пьеса, менә Зөлфат Хакимның мин әйткән әсәрләре, су төбендә сөйгәнемме, кишер басулары, алар бит повестта, пьесада ике варианты да бар. Ярашмасам башта әле повесть вариантын язган бугай, аннан соң пьесага әйләндергән. Осталыгы булган кешедән тора инде. Озакка китте сүзем, сорауыма озак җавап бирдем. Тагын рәхим итегез. Сәхнәсерләрне белергә кирәктер. Мәсәлән, пьеса язып өчен. Кемне? Шулар бар бит инде, сәхнәне белмиләр. Сәхнә закончалыкларын белү начар диләр. Шуңа күрә әйтәләр, менә танылган язучыларның, драматургларның күбесе артист һөнәрен үзләштереп, сәхнәдә берничә ел уйнап, сәхнәне, театрны белеп, кабат пьеса язуга килгәннәр. Юнус Сафиуллин, Рәдиф Сәгъди, Әмир Камалиев, тагын кемнәрне? Шул ук Зөлфат Хаким дә, Равид Батулламы, менә дистәләгән кешене саный алам, алар бөтенесе Туфа Миннуллин үзе дә бит инде. Илгиз Зәйниев, алар бөтенесе театрда артист буларак уйнап килгәннәр. Күрәсең, ул үзенчәлектә бәлки бардыр. Менә именно сәхнәне белү җитеп бетмәде бәлки бүгенге ниләр өчен дип әйтәм инде. Татарча язырга дигән
еле ел Элегрек. язганда. Ну, тіл бит уже икенче болды. Мында больше урыс сүзләре барны хәзер укыйсың. Ну, либо татар теле, как архитектура тоже язырга кирәк, чтобы все сохранялось, чтобы это саклап калган. Синде хаклылык та бар кебек, ләкин заманга яраклашмыйча булмый бит. Әгәр дә бүген яшьләр сленг шулай бит, белән сөйләшәләр икән алар, һәм бер-берсен шулай аңлашалар икән. Минем әсәремне укысын дип, язучы үзенең текстына алар турында сөйләгән вакытта шушы сленгларны кертмичә булдыра алмый. Ve bu özünden özü, eğer de min biz yaş vakitte hatlar yazışı var idi bitindi. Bugün SMS-ka sen etkende SMS-ka yazabız. Brat selam, haller nişik, mini keybet, paka, 300 bitti. Eğer nişik baş... Azım buldum öyle bu. Azım buldum öyle. Eğer min hatırlayayım, abilerin hatlarını elge göz olma turam. Siz ki bizning uchun qadrli bo'lgan tuğanlarım ham boshqa sanab ketadi. Sizga o'zimning qo'ynar yuragimdan chiqqan yolqinli salamlarimni ertan iskan maqsud tong jillari osha jiberib borsag'izga. Ertangi tong jilin bugungi yoshlar bilmaydi. Ularni sizga lekin yoza bilmay ularni. Shuning kibiginde bularni aytdim endi shoirib qana. Kilişen. Şuna göre mana bu baribir edebiyatda bo'lsin, tanqidda bo'lsin, gil şuşunu aytdilar endi. Edebiyatımızın tili yorullandı deymiz. Şundan da Mahdiyevler tilin topib bulmay bu edebiyatda. Lekin şuluk vaqtda söz boylığı edebiyatda saqlana şu. Edebiyatda mektep o'quvchisina taqdim etilgan eserde söz boylığı ko'ra bit ul. Söylemde ko'ra ulanı. Emne sen min o'zi biz necha сөйләшәбез? Ida qutuluyuq. İyi. Şu nega urusha yozilgan, nega urus tilin saqlarda bizga tatar tilini bütün по времени, чтобы все саклансын. Tırışıq, kilişəm. Min senin bilen 100% kilişəm. Min hazır şundayrak, bu yerdə ötken yılғы ığızıqdan soң, tili bizga qarşı başlanan hücumdan soң, mine bir yalan size aytayım, ekran qarşındamı degende sizin qarşıdamı. Min hazır qoyağına kirsem de tatarça başta isenləşəm. İsənmisiz deyim, anasın добрый день deyim. Мен qaysı tillə cavab verərlər, men şul tillə söyləşib ketəm min. Lekin barıb isenləşəm. Mine ertəng yaqtağına kibitke çıktım min. Bilip turam indi satuşunun ne ekendigin. Rus xatını, marja xatını ekendigin. İstenişəm tatarça. Qoy vaqt ol mena, İslamisiz deyib buzub eytdi. Qoy vaqt sobulaşağı minin bilen. Qabat Rusça söyləşsin. Menim tatarlığım yüzüme çıqqan, aksentima çıqqan. Мен Rusçadan сөйләшәм инде, авылда туып үскән кеше булырат дигәндә. Нигә мин аны яшәргә тиешәле? Менә безнең бик күпләргә шушы горурлык җитми. Нигә мин үземнең телемнән читләшергә тиеш? Синдә дә, миндә дә шушы нәсин әйткән әйбер. Әйдә саклык дигән әйбер, горурлык хисе туа икән. Ул вакытта телебезнең киләчәге Алла бирсә бар. Инде әй дип баш иеп кенә гел яраклашабыз гына икән. Билгеле инде сөйләшүдән куркабыз икән, качабыз икән. Балам белән, кызым белән, онугым белән. Менә минем балаларым татарча бик әйбәт беләләр. Кичкенәсе инде татарча тапшыруларда катнаша, әдәби телдә сөйләшә дип әйттем инде. Ул кызымның балалары әлбәттә яшиләр. Бакчадан русча өйләнеп кайта. Менә Казанга килгәч татарча өйрәтәм, тегендә китә русча сөйләшә. Бер кая кытылып булмый шу шәйбердән. Менә min үземнекин өйрәтә алмасам, мен сезгә бу турда сөйләргә хакым юк, мин аны тоям. Үземне балаларым яхшы белә, ләкин оныкларымны өйрәтү минем өчен бүгенге көндә пока проблема. Шуңа күрә инде менә әле теге гаиләгә кирип киттем гафитәсендә хатыным белән сөйләштек. Бер арайга бакчага алдырмыйча булмасаларны дип, азмы күпме сөйләшергә кирәк бит инде. Башка аралашу авылга кайтып булмый, туган әтияниләр юк, туганнар гына бар. Туганнарга балалар белән кайтып булмый. Шул сораулар булмаса, рәхмәт, сау булыгыз.